Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сакманов, Төнге юллар. Дүртенче бүлек. Шакты якын дип йөргән әшнәсе аркадашы кит кушаматлы әдәм тарафыннан атылган Сәйит Сакманов камышлар, вак-ваклар, тагын әллә нинди үсемлекләр белән бизәлгән суда күпме вакыт ятканын әйтә алмый. Кыска гына арада зиһенен югалтып алды бугай. Ишеп, калтыранып айнып киткәннән соң, аның күзләренә караңгылык пәрдәсенә төренә башлаган күк тирә-юньдә үскән яндагы вак агачлар, күл буеннан аз гына арырак күтәрелеп киткән урман чалынды. Берни аңламыйча, кымшанырга куркып, үзе белән ни нәрсә булганны булганчы хәтерендә яңартырга азапланды. Вахапов кулындагы үлем уенчыгын аңа төбәгәч, үзендә ниндидер көч табып, суга сикереп уңгарак алырга, тирәнгәрәк төшәргә һәм үлән, агач тамырларына ябышып аста озаграк ятырга азапланганын, һәм һава җитмәгәнен, суның аны киресенчә өскә төртеп чыгарырга тырышканын хәтерли. Ул исән-имин калды бугай. Тирә-юньдә ниндидер дәһшәтле тынлык, мәрхәмәтле тал агачы башын куярдай ботагын биргән. Көзге су ана карыны түгел икән. Тизрәк яр буена, кырыга чыгарга кирәк. Шул чак аның ярым йорты уйларын якында гына яңгыраган көчле шартлау тавышы бүлде. Озакка сузылган коры көннәрдән соң күк ярсыгандай булып китте. Ут ялкыны тирә-юньдәге агачлардан өскә күтәрелеп, күккә ашты. Күл суы тымызык җылыга тарыгандай булды. Янгын ничек тиз кабынган булса, шулай ук тиз сүнде. Янәдән дөньясына гамсыз тынлык иңде. Сәйит ясалма түшәгеннән торырга азапланды. Гәүдәсен күтәрә алмагач, борылып сай судан үрмәләп китте. Шунда аның күзе шадра күл өстен бизәгән кызыл топларга төште. Аның канымы бу? Әллә яралап өлгергәнме шайтан дигән күңелсез уй миен ишетеп үтте. Янында гына ниндидер кара түмгәк йөзеп йөри. Игътибар беләнрәк караса, аның яраткан эшләпәсе хуҗасын эзли икән. Аны илебрәк сул кулына алганда, җилкәсенең бик нык авыртканын тойды. Ыңгырашып куйды һәм яр буена таба хәрәкәт итеп карады. Сазлык аны үз итепме, малае кебек якын күрепме җибәрергә теләми. Сәйит ике кулы белән аякларын берәм-берәм тартып алып, алгарак чыгарып куйганда, истәлек ядкар итеп туфлиләрен күл үзенә алып калды. Куллары белән аяк киемнәрен эзләргә йилмәкче булган иде. Иң башының артуына түзә алмыйча, кыйналган эт кебек ирексездән шыңшып, ыңгырашып куйды һәм бар көчен туплап, авыр гәүдәсен яр буена кырырак җиргә ташлады. Яралы иң башын икенче кулы белән кысып, вак-куаклыкны, әдәм кулыннан ничектер исән калган көз көязе, кызыл иреннәрен салындырып, тулышып утырган миләш агачы янына уза. Бер агач артына поса, әле генә үзләре һәм машиналары торган аланчыкны күз уңына ала. Анда сасы истән һәм тимер томыр хәрабәләреннән сүнеп барган күмер кисәкләреннән башка бер нәрсә дә юк иде. Сәйит тирә-юньне әйләнеп чыкты, мәҗлестәшләренең мәйетләрен күрергә ниятләп, калтырана-калтырана янәдән күл янына килде. Күл мәңгелек һәм шомлы сергә чумган. Яр буенда су бик сай, аста үлән, агач тамырлары, үлгән кеше төпкә бата алмый. Йөзеп китү мөмкинлеге дә юк. Сәйитнең иреннәренә зәһәр елмаю иңде. Ул барысында аңлады. Җирән эше бу. Мәйетләрне бензин сибеп, машина белән бергә яндырган. Үзе чыгып качкан. Иң башының һәм аяк балтырының авыртуы уйланырга бирми. Әмма бер нәрсә ачык. Койрыкны сыртка салып, бу җинаят урыныннан ул тизрәк китәргә тиеш. Аның шаһид яисә үзе бәләгә тарыган кеше булып күренәсе милиция беркетмәләренә керәсе килми. Ул ярасы, авыр юеш киемнәре мөмкинлек биргәнчә тиз-тиз атларга тырышып, тар сукмак буйлап урманга керде. Поезд көпчәкләренең юлны кармалавы ишетелә. Шыкы-шыкы. Тимер юл ерак түгел икән. Көзгегә карап үзеңне күрәсе иде. Шынында Сәйит пычрак лайлалы суда ятып, тәмам танымаслык хәлгә килгән. Шәшләре лайлада пычрак мүккә катканнар, төсләрен тәгаенләү кыен. Иңнәре ишелеп төшкән, куллары калтырый, аяклары хәлсез, көчкә-көчкә хуҗаларын йөртәләр.
Корсак куаклар арасыннан як-якка каранып килеп чыкканын күргән кеше, җин пәрие албасты дигәннәре шул түгел микән дип курыкмый калмас. Төн димәк, урманда, кырда узачак. Туктап калырга ярамый, кая таба булса да барырга. Тик явыз күл белән шомлы урман гына артта калсын. Эй, сез, төнге, караңгы куркыныч юллар, кая алып чыгарсыз икән? Сул як иң башыннан ярасыннан кан саркып тора. Шалбар кисәсеннән юеш кул яулыгын алып, суын сыгып ярасын каплаган булды. Юк белән вакытны уздырам. Иң әүвәл юлга чыгарга кирәк дигән уй аңа өстәмә көч биргәндәй булды. Эшләпәсен җилләткән, селкегән булып, башына элде. Авырлык белән атлап, яр буендагы сукмакларның берсенә килеп чыкты. Аркылы шыкырдан 4 аяклап үрмәләп өскә менде. Угры кебек як-ягына каранды. Үрдән шул ук шымлы, үзендәге серләрне бер кайчанда сөйләмәячәк, өсте кара сулы, яр буйлары ямь-яшел күл, вак-төяк агачлар күренә. Тирә-якта гына урман. Сәйит пикник яныннан шактый читкә киткән икән. Үз-үзеңне саклау теләге кемгә кирәгең бардыр инде синең, һәм армиядә, милициядә хезмәт итүе, спорт белән шөгыльләнүе аңа су астында үзен саклап калырга мөмкинлек биргәндер. Димәк, үтерүче ашыккан, кабаланган, юкса ул берәүне дә исән калдырырга тиеш түгел иде. Иң яхшы шаһид фани дөньяны сиңа кирәк чакта ташлап киткән шаһид диләр түгелме әле? Аны күмгәндә ихластан кызганып фикерләр әйтәсең, якыннарына, туганнарына ялагайланып теләктәшлек белдергән буласың. Бер уч туфрак ташлап садака өләшәсең. Шуның белән вәссәлам. Бар хәбәр күрсәткечләр җир астында. Бу көтелмәгән зәхмәттән кем исән калды икән? Йөзе шалшайган, күзе акайган Нургали Ваһаповның элеккеге баш инженеры уң кулы Мустафа Гадилевкә 2 кургаш ярчыгы утыртканын һәм наганын аның ягына борганын Сәйит тәгаен хәтерли. Димәк, акыллы башка сыймый торган әкәмәт гарасатны Нургали дусты оештырган. Ни өчен? Зиһене зәгыйфләнгәнме? Шөрүпләре бушаганмы? Ошбу ахыр заман тамашасында җирәннең урыны нинди? Әгәр бу операцияны бергәләп әзерләгән булсалар, Ваһаповка ни пычагыма калтыраган куллары белән үзе атып интегергә. Җирән бу шөгыльне яратып вә остарак башкарып чыгар иде. Кызык эзли икән, буш шешә, коры ботак, мәхлук шипшык беткәнмени? Әгәр безнең белән бер рәттән бик күп җинаятләрнең шаһиты җирәннән дә котылырга уйлаган булса, монысы бердән буш хыял. Җирән үз эшенең остасы, һәр көнне һөнәрен шарлап тора. Икенчедән, бер нинди гадәти мантыйкка сыймый торган шәй. Әгәренки Нургали Ваһапов безнең белән бер рәттән җирәнне теге дөньяга озатырга ниятләгән булса, димәк ул үзе дә фани дөньяда яшәп киткән кешеләр аймагында. Тәмсез уйларының очына чыгарга тырышып, Сакманов янындагы куакка таянып, тәнендә сакланган көче мөмкинлек биргәнчә киемнәрен салып сыкканда итте. Шул киемнәре белән эшләпәдән һәм уйыкбаштан вагонга килеп керсә, халык аны ничек кабул итәр иде икән? Хәер, хәзер әдәм баласын бер ни белән дә шаккаттырып булмый. Артыграк салган, аңа бу өс-баш килешеп тора диярләр. Аяк табанын авырттырмаска тырышып, песи кебек кенә юлны кармалап атлап, тар бер аланны чыкканда, Сәйит ыңгырашкан тавыш ишеткәндәй булды. Агачлар арасыннан йылан кебек башын гына чыгарып, як-ягына үткен караш ташлады. Игътибар итмәскә дигән карарга килде. Яшьләр дәрт, ләззәтләрен эшкә сыйдыра алмыйча, тавышка, авазга күчерә торганнардыр. Ыңгырашу янәдән кайта аваз булып килгәч, Сакманов ирексездән шул якка күз салды. Һәм яшел төстәге җиңел машинаны күреп алды. Күрәсең, бәхетле ыңгырашу авазлары шуннан килә торгандыр. Ярулла улы юлын дәвам иттермәкче иде, тавыш көчәйде, иңрәү кебек чыкты, аяк белән тимергә типкәндәй тоелды. Сәйит машинага якынрак килеп, тәрәзәдән эшкә күз салырга җөрьәт итте. Ниссанның алгы утыргычында куллары артка кайрып бәйләнгән, авызына чүпрәк тутырылган бәндәне чамалады. Бер нәрсәгә дә гаҗәпләнмәскә, шаккатмаска күнеккән Казан мафиясының күренекле вәкиле, утларны суларны кичкән Сакмановны да гаҗәпләндерерлек иде бу манзара. Урман эчендә ялгыз җиңел машина. Утыргычка Сәйитнең тәҗрибәле күзе чамалап алганча, яшь шибәр ханым бәйләп куелган. Нәрсә бу?
Ничек аңларга бу хәлне? Машина кемдер якын килүгә, эчендәге янындагы кешеләрне упкынга элеккән йомышкадай үзе белән ияртеп шартларга җайланган булса, яисә агач төбенә сыйынып утырган киллер шит кеше якынлашуны саклап утырса, үзеңне җәһәннәмгә озатса, мондый борылыш уеннар дөресен әйткәндә Сәйитнең планында каралмаган. Башка зат өчен әзерләнгән кургашны гына җыеп йөрисе калмаган. Сәйит акрын гына кире чигенә башлады. Кеше якынлашуын сизеп алган хатын сәер ыңгырашу, ялвару ымлыклары чыгара. Аягы белән ярсып машина идәненә тибә башлады. Шул рәвешле үзенә игътибар, ярдәм сорый иде бугай бичара. Син, иптәш Сакманов, Совет офицеры, төп һөнәрең буенча милиционер, ялгыз хатынны бу хәлендә ташлап китә алмыйсың. Белешергә, ярдәм кулын сузарга тиешсең. Сакманов аяк очына гына баса-баса атлап, яшел машина янына килеп чүгәләде. Гаҗәп хәл. Ишекләре биктә булса да, хатын ягындагы тәрәзә яртылаш ачык. Сәйит ачык тәрәзәдән кулын тыгып, акрын гына ишекне ачты. Бер кулы белән утыргычка таянып, икенчесе белән ханымның авызыннан кара пычрак чүпрәкне тартып алды. Тегесе һава җитмәүдән авыз мускуллары авыртудан интеккән иде бугай, ашыга кабалана сулый, төрле ирен хәрәкәтләре ясый башлады. Шуннан соң гына рәхмәт сүзен кысып чыгара алды һәм күзләрен Сәйиткә төбәде. Янында басып торган ир белән үзен шул хәлдә ташлап киткән баскынчылар арасында аерма күрмәде. Монысы киресенчә, тагын да сәер, куркыныч, пычрак күренә. Бомж дип шундыйларны атыйлардыр инде. Тимер юл вокзаллары тирәсендә шкынып йөрүче бер йылкыш исерек баштыр. Сайланып торыр хут юк, өлешеңә тигән көмешең, кулларны гына шишсен. Станциягә кемнедер эзләп киткән теге кабихләрнең кырдәше булмаса. Әгәр шул кеше нәкъ үзе булып чыкса, ни хәл итәрсең? Авырткан башка тимер таяк дигәннәре шулдыр инде. Ханым, суда батучы саламга ябышкан кеше кебек, зинһар, кулларымны шишегез, дип ыңгырашты. Шактый изаланды Сәйит бау белән. Канны аз югалтмаган булса кирәк. Кулларының җигәре киткән. Азаплана торгач, ханымны азат итте. Әнисә урамга чыгып, яшь кәҗә бәтидәй сикеренде, кулларын язды, шуннан соң гына коткаручысы ягына борылып, сөаль бирерлек көч тапты. Сез кем буласыз? Бирдән эшләп йөрисез? Коткаручысының тегеләр кешесе түгел икәнлегенә инанган иде инде ханым. Сәйит тавышына үпкәшел төсмер чыгарып, рәхмәтләр укып, битемнән әбитеп аласы урынга сорау арты сорау яудырасыз. Әйтерсеңләр мин гаеплеләр эскәмиясендә утырам, диде. Ханымның йөзенә җиңелчә кызыллык йөгерде. Әлбәттә, сез рәхмәтнең иң зурысы. Шулай да каян килеп чыктыгыз сез кеше йөрми торган урынга? Үзе мондый шакшы битне үбүдән Ходаем үзе сакласын дип уйлап куйды. Сакманов шул авыр яралы хәлендә, күңелсез халәтендә шаяртыр көч тапты. Башкача ярамый. Кем икәнеңне, нәрсә эшләп йөргәнеңне чыгар да сал имеш, тот капчыгыңны. Космостан сезгә ярдәм кирәк дигән хәбәр алдым. Һәм йөгереп суга баташума аяк киемнәрен сазлыкка бүләк итә килеп тә җиттем. Шунда гына Әнисә чәчләренә кырау төшсә дә, әле нык таза абзыйның велюр эшләпәдән һәм аксыл йон уйыклардан басып торуына игътибар итте. Фаҗигасе турында онытып, көлеп җибәрде. Сез, абый, берәр клоун-мазар түгелсездер бит. Булсасың, клоуннар кешеләрнең күңелен күтәреп, гел изгелек эшләп йөриләр. Менә мин дә сезне ниндидер сәер планнан азат иттем. Фаразымча, сезне яраткан ниндидер бай кылган изгелекләрегез өчен машина бүләк итәргә булган үзегезгә. Сез кыргыйланып баш тарткансыз. Ул бәйләп киткән. Бу Ираның язмышыннан хәбәрдар түгел бугай. Теге шайтаннар белән бәйле булса, бауларны шишмәс, былай теленә салынып тормас иде. Иң башын кысып тоткан. Шу, аннан кан саркый түгелме? Сез әллә яралымы? Космостан сезгә ярдәм итәргә дигән әмерне алгач, бик ашыктым. Имән ботагына туры килдем. Бик тирәнгә керде. Хатын-кызның барысы да шәфкать туташы бит. Бәлки, ярамны бәйләп тә куярсыз әле. Кунак ашы кара каршы булсын инде. Бу иргә шанырга була. Аның да хәле шактый катлаулы. Бергә генә котыла алабыз дигән фикергә килеп, ханым машинасыннан әйберләрен алды. Сәйитне дусларча килеп култыклады. Киттек биредән. Тизрәк ышкынсак, яхшырак булыр.
Машина ни өчен җәяү китәргә? Бензиныгыз биттеме? Мал җиңел элеккәч, яшьләр аның бәясен дә, ягулык белән эшләгәнен дә белмиләр шул, дип өлкәннәрчә мыгырданып алды. Әнисә ир ягына гасабиланып, үртәлеп, һәр дакыйкасы саф алтыннан кыйммәт вакытны юк-бар турында сөйләнеп әрәм итү өчен рәнҗеп күз атты. Хызыр Ильяс кеби әллә каян килеп чыккан сәер коткаручыга үпкәләп тә булмый. Ул берни белми. Мин иптәш бандитлар кулына эләктем. Заложница, алар икәү кораллы, станциягә йомышлары белән киттеләр. Менә әйләнеп кайтулар бар. Машинаның бензины җитәрлек. Ник вакыт уздырып торабыз, үзегез әйтмешли, киттек. Шәһәргә чаклы мине дә бәлки алырсыз. Баугызны шишкән өчен булыр. Җәяү китергә туры килер шул. Ни өчен? Кабынмыймы? Без аны хәзер тәртипкә чакырабыз, дип Сәйит онытылып китеп кулларын уып алган иде, ярасы үзе турында искә төшерде. Ыңгырашып куйды. Тизрәк китик без бу тирәдән, милициягә барып хәбәр итик. Ачкычларны үзләре белән алып киттеләр шул. Акыллы икәне сизелеп торган хатын зәңгәр күзләрен Сәйит ягына борып, тукталып төртелеп калды. Хәзер менә дөрес уйлап дөрес туктадыгыз. Миңа милициягә барырга ярамый әлегә. Сезне дә җибәрә алмыйм. Властьларга яхшы атланып, бәйләп киткән узаманнар турында гына түгел, минем хакта да бер-ике кәлимә сүз ышкындыруыгыз бар. Әнисә еларга да, көләргә дә белмичә, бер көндә 2 тапкыр заложница буламмыни инде мин? Я Худам, ник тудырдың анам мине бу фани дөньяга, дип, бераз артистланып талды. Сәйитнең фикер сөреше, үз-үзен тотышы, хәтта кискенлеге аңа охшагыннан охшый бара. Төз тыгыз гәүдәсе турында әйтеп торасы да юк. Хәзер булай әйтәбез, диде Сәйит каршы килергә урын калдырмыйча. Сез берәр чүпрәк белән минем яраны кысып бәйлисез. Ә мин машинаны турыдан кабызып карыйм. Ачкычсыз. Машинаның аптечкасында бинт белән йод калган икән. Әнисә яраны эшкәртеп тыгыз итеп бәйләде. Сәйит әүвәл бер кырыган агачны сындырып, күсәгә әзерләп, аны машинага сөяп куйды. Уртак фаҗига әле ширек сәгатьлек кенә бер-берсенең дөньяда яшәүләрен белмәгән кешеләрне тиз якынайта. Бер тәсбих җебенә тезә. Бик күбесе шуннан бер-берсенә ифрат игътибарлы, ярдәмчел булып калалар. Сәйит тә сингә күчүен сизми калды. Исемеңне оныттым. Ничек инде ул белмәгән исемне онытып була, дип, ханым каршы килеп маташты да, Әнисә дип өстәде. Әнисә, юлны як-якны күзәт, сразу миңа хәбәр бир, дип, машинаны актара башлады. Чыбыкларны тартып чыгарды, кисте, ялгады, кесәсендә сакланган үз ачкычларын тыгып, бурып карады. Чит ил машиналары катлаулы шул, гел чыбык та электроника, бер җаен табып булмый. Ширкәт сәрвәре булып алгач, Сәйитнең машиналарда казынырга вакыты булмады. Ихтыяҗ булганда әзерен ишек төбенә китереп куялар. Кирәкмәгәндә караңгылык пәрдәсе җирне капларга ашыга шул, бандитлар килеп чыкса, күрми калуың бар. Сукыр куяннарны аткан кебек, 2 мәйет калдырып, ипләп кенә машинага утырып китәрләр. Кем көчле, кем белә, техника шуны тыңлый. Аның этнеке кебек тәгаен зурлый торган хуҗасы юк. Барып чыкмый Әнисә. Синең бандитларыңа хезмәт итмәсен дисәк, 4 көпчәгендә тишәбез дә юлга чыгабыз. Автобус тукталышын табарбыз әле. Туктале. Бу чыбык бензинга юлны ачты бугай. Машина калкулыкта тора. Утыр әле рульгә. Мин итәм, син икенче скоростька сал. Сакманов аякларын терәп, исән иңе белән машинаны алга идәде. Теге шырт-пырт итте һәм буларның хәленә кирип кабынып китте. Әнисәнең яңа танышын күсәген кочаклатып шунда калдырып китеп барырга мөмкинлеге бар. Аның монысы да шулык угрылар, караклар, бандитлар нәселеннән булса кирәк. Тик бусы зыялы, акыллы күренә. Алар арасында иртәгә президент итеп утырырлык җирәкләре дә бар диләр. Ул азат итмәсә, ни белән бетәр иде бу эпопея? Машина шып итеп туктады. Сәйит күсәген юлга аркылы куйды да машинага йөгерде. Чөнки сул яктан аларга таба ниндидер кешеләр йөгерә атлый килә иде. Сакманов алга кирип утыруга ату тавышлары ишетелде. Пулялар машинага тимәде. Бер көн эчендә бер гомерлек ашы тәҗрибә алган Әнисә Асылбаеваның машинасын туктатырлык көч юк иде инде дөньяда. Сез нинди көчле, дип Әнисә күршесенә мактау сүз әйтергә тиеш тапты.
Сөләйман пәйгамбәр заманасыннан ук хатын-кыз ирләрне мактау белән алдап, үз янында тоткан дип Сәйид рәхмәтен әйтте. Әнисә кабалана, шоссега чыгып изгә төшкәч, шак кына күпер башы баганасына бәрелмәде. Берәүнең дә нервлары кырыштан ясалмаган, тимердә шыдамый шартлап сына торган хәлләр була. Үз уйларына шумып утырган Сәйид әнисәнең хатасын сизми калды. Бер яктан иң башының сызлавына күз аллары караңгыланып китә, икенчедән аның хәле һәр яктан мөшкел иде. Нургали Ваһаповның башына җитеп, ике мәйтне һәм машинаны яндырган җирән, шулай буласына Сәйиднең бер кәррәшиге юк, Сакмановны я үлеләр, я тереләр арасыннан эзли башлаячак. Табылмаса, аңардан бала көткән Фәридәдән үч алачак. Сәйид хәзер Казанда күренсә, җирән табылганчы, Ваһаповның, Гадилевның якыннары, дус ишләре, Сакмановның дошманнары, көндәшләре бар гаипне аңа иячәкләр. Гаяровка янәдән ирләнеп, сезнең пычракны сөртә-сөртә, үзем кирләнеп бетәм инде дип зарланып алырга мөмкинлек туа. Җирән барысын Сәйид өстенә аударырга тырышачак. Акылы муафик булса, берәр чит шәһәргә, хәтта илгә чыгып китәргә тиеш. Сәйид Сакмановка мәсьәлә ачыкланганчы, фаҗига бер кадәр онытылганчы, бу вакыйганы башка, тагын да текәрәк үтерешләр, суйышлар каплап киткәнче югалып торырга, аска төшеп ятарга иде. Кая? Кемгә? Әхмәдишә карт исән булса, берәр танышында яшерер иде дә, изге җан Сәйид инекәшен ташлап китте. Үз янына хәләл җефетендә алды. Малае эшкече, тинтәк булып чыкты. Фәридә янында күренергә, хәтта хәбәр итәргә ярамый. Менә тирә, күпме байлыгы, ничәмә фатиры, кунакханәсе була торып, авыр хәлдә кайтып егылырлык ятагы булмасын ди инде. Уйларын ханымның соравы белдерде. Тавышы ягымлы икән шайтанның. Сезне кая алып барырга? Мин Сәйид Сакманов дигән кеше булам, дип җавап бирде игелек ширкәте сәрвәре, әллә сорауны аңламыйча, әллә башын юри-юләргә салып. Бик әйбәт, мин адресыгызны сораган идем. Әйтергә теләмәсәгез, теләсә кайсы тукталышта калдыра алам. Шунда ханым ирнең оектан гына курткасы күлмәге канда, җитмәсә юш икәнне шәйләп алды. Төпшенүдән туктап, хәрәкәтен дәвам иттерде. Минем хәлем авыр, әнисә. Мөмкин булса, үз өегезгә алып кайтыгызчы. Мәшәкать тудырмам, курыкмагыз. Мин җитди кеше. Акрынлап үзем бүген минем баштан узган вакыйгалар турында сөйләрмен. Минем 10 яшьлек улым бар. Ул нәрсә дияр? Мине үлемнән коткарган, әсирлектән азат иткән Сәйид абыең белән таныш булулым диярсең. Асылбаева тәвәккәлләде. Артык сораулар бирмәде. Шуннан да ул канга батып юш киемнән утырган иргә исән калуы, улын күрүе белән бурычлы. Нәрсәгә аңа үзен әллә кемгә куярга? Әнисә аңа мәңге бурычлы. Анык карарга килеп, машинасын подъезд төбенә үк китереп туктатты. Моторын эшләтеп калдырып, Сәйидне култыклап лифт калып кирде. Кызыксынучылар күз җигәрләрен әрәм итмәсен дип, пышмаккарак бастырып, күкрәге белән амбразура каплаган төсле Сәйидне ышыклап барды. Тиз генә фатирын ачып, эшкә уздырды. Менә бу шкафта иремнең иске киемнәре булырга тиеш. Сойлап алыгыз кирәкләрен. Ә үзе кайтып кирмәсме? Гафу итегез. Борчылмагыз, кайтып кирмәс. Ул чүчү дип мотор итеп сызгырганда итте әнисә. Мин машина куярга киттем. Башка ачкычыгыз бармы? Оныткан монда. Сүндерә алмыйча интегермен. Нишләргә? Ягулыгы беткәч үзе сүнә ул. Ярый, мин йөгердем. Әнисә 2 бүлмәле Ленинград проекты белән төзелгән фатирда яшәп ята икән. Чисталыгына, лифтның эшләвенә, йортның кирпечтән булуына караганда, кооператив йорт булырга охшый. Бүлмәләре зур булмаса да, бик җайлы урнашкан. Аш-су йокы бүлмәсе озын коридорның бер ягында, янә бер бүлмә бөтенләй читтә, уң якта. Анысы Сәйид иптәш тәртибең яхшы дип табылса, картлыгыңа скидка ясалса, сиңа булыр, диде үз-үзенә Сакманов. Әдәм баласын авыр, иң хәтәр булганчык вакытларда юмор хисе, авырлыкларны үткәрә белү тәҗрибәсе коткара. Мебельләре кыйммәтле түгел, әмма зауык белән сайлап алынган, һәр кайсы үз урынында. Олы бүлмәдә, кухняда телевизорлар тора. Киемнәр эзләп кеше шкафында актарынырга яхшысынмаса да,
күл, үлән, мүк исе килеп торган киемнәрдән үтеп киткән фаҗигале көн басымыннан арнасы, авыр йөкне җилкәдән төшереп ташлыйсы килү табигый халат. Сәйиткә мөнәсәбәтебез нинди булса да, бу омтылышы өчен аны гаепләүе кыен иде. Ул кием шкафыннан аркылыга кызыл сызыклар төшерелгән ак төсле халат тапты. Үлчәп караса, аның өчен махсус тегелгән диярсең. Үзенең сәгатен, ачкычларын, таныклыгын алып телевизор астындагы комод шитенә куйды. Киемнәрен ваннадагы тазга ташлады. Ярасына тидермәскә тырышып, тәнен сабынлап юынды. Шул мизгелдә хуҗабикә кайтып керде. Ваннага шакылдатып, берәр нәрсә кирәкмиме дип белеште. Сәйит сөртенеп, яшәреп килеп чыкканда, кухняда кичке аш әзер иде инде. Әнисә кунакка карап, пырхылдап көлеп җибәрде. Минем халатны кигәнсез ич. Миңа таман, үзегезгә кирәкмиме? Юк, утырыгыз. Мин Әнисә ханым булса 1-2 рюмка коньяк, һич югында аракы эчәр идем. Бүгенге стресслардан соң ишеп торам, тешем тешкә тими. Табарбыз. Мин үзем дә әле исән-имин калуыма ышанып бетә алмыйм. Бу хәлләр минем белән булдымы соң дип, үз-үземә сорау бирәм дә чәчләрем үрә тора. Тәнем калтырана башлый. Машинада кайтканда аннан соң шактый вакыт кызулык белән исән калу шатлыгыннан яралары авыртуын һәм бигрәк тә көзге күлдә яту нәтиҗәсен ул сизми иде әле. Бираздан ул туңа башлады. Салкын әүвәл аякларына төште. Сәйит үлемнең җанны ишеттергеч бер кадәр теше исен сизгәндәй булды. Ләкин аның әле тиз генә бирешәсе килмәде. 2 тапкыр төзәп атудан исән калган килеш, сасы күл салкынына бирешеп торырга дип, ул үзен үртәп кытыртып, рухын күтәрергә тырышып үрсәләнде. Үзе белгән барча алымнар белән аякларын җылытырга тырышты. Юрганны 2 кат бүкләп, аякларына япты, башы астындагы мендәрне аска төшерде. Аякларын бер-берсенә ышкып, куллары белән җылытып карады. Аякларга жан кермәде. Әйтерсеңлә, аяк табаннарына бармакларга ички яктан кытып бузы тыгып куйганнар. Шул суыкны өрдереп тора. Аякларым туңа, дип ыңгырашты Сәйит. Берәр төрле әмәлен табып булмыймы? Газ плитәсе өстенә куясым әллә үзләрен? Кешенең җаны җылылык белән бергә аяктан чыгып китә дип ишеткәнем бар иде. Хактыр ахрысы. Юкны сөйләмәгез. Мондый көфер сүзләрне авызыгыздан җил алсын, җылынырсыз дип Әнисә ирне юатырга тырышты. Ә суык аякларны кулларына алырга тарсынды. Бөтенләй белмәгән шит кеше иш. Бәлки врач чакырырга кирәктер. Юк. Борчылмагыз. Ярам тирән түгел, тирене генә эләктереп узган. Салкын тию узар. Минем шәфкать туташы таныклыгым бар. Малаема да уколларны үзем ясыйм. Сезнең өчен куркам, берәр төрле заражение булмасын. Җаваплылыктан куркасызмы? Диде Сәйит ханымны кытыртып. Тегесе ихластан җавап бирде. Дөресен әйткәндә, әйе, урманны чыкканда исем-фамилигезне әйткән идегез. Хәзер исемә төште. Минем дустымның сезнең фамилияны телгә алганы бар иде. Сәйит сүзнең җибен үзмәс өчен генә чырайына кызыксыну, хәтта борчылу төсмере чыгарып кызыксынгандай булды. Мактапмы, сүгепме? Укыган кеше инде ул. Ханым да сыртка төшә торганнардан түгел икән. Бәясен хәтерләмим. Хатын кыз эше түгел, диде Әнисә матур иреннәре белән елмаеп. Елмаю килешә икән үзенә. Бит алмалары шыкырланып китә. Сакманов егетләре фәлән литр спирт, киемнәр алып киттеләр. Аның белән эш итүе ышанычлы дигәне хәтердә. Киң дип авыз кырыткан дөньябыз нинди тар икән. Шул вакыт фатирны үз ачкычы белән ачып кергән 10 яшьлек Илдар бүлмәгә башын тыкты. Әнисе диванда яткан кешене арты белән каплап утыру сәбәпле, малай баш киемен якындагы урындыкка ташлап, сорауларын яудырды. Әнием кем баранда? Әти килдеме әллә? Теге абзыймы? Юк улым, әтиң бит шимбә көнне күрше бакчага гына килә. Теге абзый турындагы сорауны онытып, улының фикер юнәлешен башкага юнәлтергә омтылып, кулларыңны сабынлап ю да ашарга утыр. Малай да булсын диванда кем ятуын белми дә калсын ди. Так не бывает, дияр иде берәү. Әнисе кебек үк аксыл кыңгырт чәчле, озын буйлы, ак тешле Илдар тавыш-тынсыз гына атлап, Әнисәнең җилкәсе аша аркасында яткан иргә күз сала. Яшь бөркет күз иң баштагы яраны, кан тапларын күреп ала. Бу манзара әзерлекле җирлеккә төшеп, аның хисси дөньясын уятып җибәрә. Малай залга чыгып,
Үрле-кырлы сикеренеп кычкыра башлый. Ура! Ура! Бездә шпион! Ура! Безгә дә шпион кунакка килгән! Ярасы да бар! Мондый тәэсири борылышны көтмәгән өлкәннәр аптырашып, бер-берсенә карашып сүзсез калалар. Бу икесе өчен дә көтелмәгән, һич нинди программа буенча каралмаган яңа бер вазгыять иде. Хатын аңына килеп, улы янына чыкты, иңнәреннән алып, Илдарны гәүдәсенә кысты, үзенеке төсле үк чәчләреннән сыйпады. Нишләп шулай шаулыйсың, Илдарчик? Нинди шпион булсын ди? Шпион кем буласың ул? Шпион ул дөрестлек яклы кеше. Күрше подъездда яшәүче Андрейның әтисе эшкә киткәч, әнисе янына гел шпион килә. Ул бик добрый, конфетләр өләшә, аның пистолеты да бар. Безнең шпион абыйның пистолеты бармы? Әнисе ни өчендер кызарып, алсуланып алды. Бардыр, улым, бардыр, белмим. Шпион абый бездә яшәргә калсын, диде малай ихластан. Һич уйламаганда килеп чыккан бу хәл-әхвәл ханымны пышмакка китереп кысты. Ире белән аралары күптән üzülеп, хәзер ул тол яисә ялгыз хатыннар, Илдары исә анасы тарафыннан гына тәрбияләнүче малайлар рәтендә йөри. Шүб өстенә шүмәлә дигәндәй, малай әллә ниткән шпион образын уйлап тапкан. Без үскәндә шпион кабахәт, кыйбласыз, акчага, байлыкка сатылган, каһәрләнгән кеше саналып, кабан дуңгызы рәтендә йөрсә, хәзер әнә ул чистый уңай каһарман икән. Әтиләре эштә чакта әниләренең хәлләрен белергә килә икән. Изгелек беләндер инде әлбәттә. Илдар өйгә язмыш фәрманы белән килеп эләккән кеше турында алар аңлавындагы шпионга юрап, Андрейга башка дус ишләренә сөйләп йөри башласа, бетте баш, калды муен тырпайып. Улына әлегә үзе белән булган хәлләрне турында дөресен сөйләп булмый. Ул аны үзенчә аңлап, мактанып, масаеп йөрияшәк. Ялганласаң да ышандырырлык, хәтта үзең инанырлык вакыйга уйлап табарга кирәк. Әтисенең туганы дисәң, шимбә көнне очрашканда ник абыең белән элегрәк таныштырмадың дип бәйләнүе бар. Чечня сугышында катнашкан, шунда яраланган ерак туганыбыз кебегрәк ялганны ызанга кертеп җибәрсәң, барыбер дус иш алдында мактанудан тыела алмас. Малай шалайның күп белергә теләве, кызыксынуы, тыкшынуы олыларга вакыты белән шул чаклы зур мәшәкать тудыра. Энә тишегеннән чыгып качардай буласың. Әнисе улын аш-су бүлмәсенә алып чыкты. Алдына кыздырылган казылык, каймак, ипи куйды. Аша, улым. Башка әйбер пешерергә өлгерә алмадым. Бу абыең шпион түгел. Әбиең ягыннан безнең туганыбыз. Аңа кем аткан? Батыр яралы була диләр. Бу абый батыр була инде алайса. Нинди кызык, дип малай урынында сикереп кулларын шәбәкләп алды. Шаулама, Илдар. Аңа беркем атмаган, машинасы авариягә очраган. Сул як тәрәзәсенең тимере кул башына кергән. Ярасы төзәлгәнче, может, бездә калыр. Сугыш, атыш, үтереш, кашыш белән бәйле хикәяләү көткән Илдарны табигый ки мондый гадәти аңлату канәгатьләндерми. Кәефе кырыла. Кызык булмый калды бит. Малай иренеп кенә шәнешке белән казылыкка үрелә. Әнисе улын калдырып диван кырына ипле итеп шүгәләп, Сәйитнең яраларын тазартып, сөртеп, янәдән тыгыз итеп бәйләде. Батырның ике ярасы да куркырлык тирән түгел икән. Бу шөгылен аның ашыкмыйча, яратып, яра кырындагы урыннарны сыйпый-сыйпый эшкәртүе Ярулла улының игътибарыннан читтә кала алмый. Тәнегездә ярасыз урыны юк диярлек. Сез Чечня сугышларында катнашмагансыздыр ич. Яраларыгызны Илдар күрсә, хөрмәте бермә-бер артыр иде. Без катнашкан урыш фитнәләр белән чагыштырганда, Чечня бала чага уены. Хөкүмәт акчасын бүлешү генә. Асылбаева киренке хәләтеннән арынып җитмәгән иде әле. Күз алдында һаман теге үләтләр тора. Шул сәбәпле Сәйитне аңлап бетермәде. Капылт кына соравын бирде. Нинди ул тагын мин белмәгән, ишетмәгән сугыш? Сәйит фикер агышын янәдән җиңелчә шаярту, сүз уйнату юлына кертеп җибәрергә тырышты. Хәле шәптән түгел, температурасы бар иде бугай. Илдар әйткән шпионнар сугышы инде. Андый гына булса ярый, әфәндем, безгә дә капкалап алырга вакыт җитмәде микән? Шәйгә чыга аласызмы? Әллә биргә генә алып керимме? Ничек инде, аш бүлмәсенә генә барып җитә алмыйм ди. Әле синең ике бандитыңны күсәк белән сугып үтерергә җыенган идем. Әнисе үрсәләнеп, иркәләнеп, иреннәрен турсайтты. Миникеләр дип инде. Рәсәй бандитлары барысы да минеке буламыни?
Сәйет исән қолына Әнисәнең ушын алды. Ярылған иреннәренә тидерде. Рәхмәт әйтүе иде. Ашсу бүлмәсендә бая сораган 2 рюмка аракыны эчеп куйды. Ханым үзе дә тартынып тормады. Аңа да бүген нервларын тынычландыру өчен ярдәм, өстәмә көч кирәк. Өстәлдә булган нигъмәтләрне капкалап, шәйләп алгач, шәраб пары миләренә менеп җиткәч, бер сәбәпсез көлешә башладылар. Сез үзегезне күз алдына китереп карагыз. Агачлар арасыннан килеп чыгасыз. Башыгызда кыйммәтле эшләпә, аягыгызда йыртылып беткән шабак сарыйыгы, өстегездән тамчы тама, су атасы диярсең. Үзеңне бел. Авызыңда кирзайтык сөртергә дә ярамый торган пычрак чүпрәк. Син шуны сабый баладай суырып утырасың. Кулларың артка кайрып бәйләнгән. Теләсәң ни кыландыр. Ыңгырашуың ошады. Килештереп, кенәри, тутый-кыш, юк. Иң оста фәхиш хатыннар тавышы чыгарып, үзеңә чакырдың. Барча ак, дымлы тешләрен күрсәтеп, дөньясын онытып кычкырып көлеп утырган ханымга иң соңгы чагыштыру оша бетмәде бугай. Сәйит тартырып җибәргәнен аңлады. Сүз шул кыштан да хәтәр, кире кайтмый. Мактанып алырга булды. Күсәкнең нинди шәбен юнәткән идем. Берсенең башына, икенчесенең биленә тундырам. Пистолетларын алып, үзләрен бәйләп, урманда ташлап калдырырга иде исәп. Курыктылар, килеп җитмәделәр. Ни өчен милициягә хәбәр итмибез дигән Сәйит өчен шактый авыр сөаль ханымның теленнән бик җиңел төште. Безнең хөкем оешмалары яхшылыкны аңламый. Алардан ераграк торуың хәерле. Иң әүвәл үзебезне үк ябып куеп, бездән үк сорау ала башлаячаклар. Күренеп тора, хуҗабикә төшеп калганнардан түгел, Сәйитне диккать белән тыңлаган булып, бөтенләй башка нәрсә турында уйлап утыра. Фаразыгыз дөрес, нәкъ шулай булыр иде. Сезнең дә милициядан куркырга башка сәбәбегез бар кебек. Без икебез дә бүген криминал дөнья корбаннары түгелме? Минем гаебем юк, диде Әнисә, Сәйит белән бер басмада торудан баш тартып. Мәсьәләгә тирәнтен караганда, минем дә гаебем юк. Мин дә нәкъ сезнең шикелле очраклы яисә явыз ният корбаны. Ләкин бит дөрестлек юлы һәр вакыт авыр, берәүнең дә тирәнгә керәсе килми. Сезнең белән ни нәрсә булганы миңа мәгълүм түгел. Кем әйтмешли, кара урман. Минеке 2-2-4 яз артыннан җәй килгән кебек ачык дип, ханым үҗәтләнүен дәвам итте. Сәйит былай да шамалы җигәрен алган, нигездә буш сүз көрәштерүдән туйса да, аның үз максаты бар иде. Берничә көнгә булса да, аякка басканчы, мәсьәлә ачыкланганчы биредә, Әнисә фатирында кашып яту. Фу, нинди килбәтсез сүз. Куркып яисә хатын кызлыгын итеп, кәҗәләнеп баш катырмасын өчен, мәгълүм күләмдә аны да урта гарбага җигәргә, тәртәгә кертергә кирәк. Теләсә нинди чыгымчы атка кайыш табып була диләр. Килешәм. Хәзер сез үзегезгә 2 бандитның һөҗүм ясавы, машинагызга кирип утырулары, куркыту, янаулары турында хәбәр иттегез ди. Анда озын протокол тутыра башлаячаклар. Исем, фамилиягез, эшләгән урыныгыз, адресыгыз, машинагызның маркасы, номеры. Шуннан китә. Мондый кыйммәтле чит ил уенчыгын нинди акчага алдыгыз? Кая һәм нинди бурыч белән бардыгыз? Әлеге бандитларны нинди максат белән яныгызга утырттыгыз? Узып китәргә тиеш идегез, ни өчен туктадыгыз? Сезнең иске танышларыгыз түгелме? Адресларын белмисезме? Алар хәзер кая, табып китерегез? Ошбу кеше үтерүчеләр сезнең сообщниклар түгелме? Ханым тырнаклары алсу төскә буялган куллары белән йөзен каплады. Җитте, кошмар, я Худам, инде нишләргә тиеш адәм баласы? Бер ни булмаганда яши бирергә. Яраларым рәтләнгәнче, мине ят эт шикелле өйдән куып чыгармаска. Хәзер миңа телефоннан шалтыраткалап алырга рөхсәт итегезче. Кыен мизгелләрдә дуслар кирәк. Якынлык шунда сынала. Милициядәге таныш белешне борчырга иртәрәк әле, алар өлгереп җитәргә тиеш. Фәридәгә исәнлегем турында берәр ничек хәбәр итәрмен, әлегә телефон аша бәйләнешкә керергә ярамас. Астан кисеп өстән ямау сәләтенә генә ия Хәлилгә дә ышанып булмый. Сатуын сатмас, әмма 1001 сәбәп табып ярдәм дә итмәс. Хәзер аңа төрле киемнәр, азык-төлек, бәлки машинасы да кирәк булыр. Бер ышанычлы кешесе бар кебек.
Ырынбур төрмәсеннән исән-имин чыккач, Әлфия Мисхәттән чын-чынлап фән әһле ясарга ниятләде. Профессор Рамил Вәлишин кандидатлык имтиханнарын тапшыруга Мисхәтне Алманиягә, Франкфурт шәһәренә тел өйрәнергә һәм материал җыярга җибәрергә ниятли. Мисхәт белән шибәрләрнең дә гүзәле булып киткән Әлфиягә Сәйид шактый матди ярдәм күрсәтте. Егет барасы шәһәрдә үзенең исәп-хисап счетын ачып җибәрде. Ашарга сорамый, кара көнгә кирәк булыр дип шактый акча күчерде. Алардан ярдәм сорарга була. Шатланып риза булырлар. Телефон янында уйланып утырганда, хәзер инде үзе берничә кибет һәм Казан читендәге базар хуҗасы Замир исенә төште. Аңардан да ышанычлы кешесе табылмас. Тик ул аның телефонын хәтерләми икән. Адресы күңелдә. Белешмә бүлеге аша номерны язып алды, шалтыратты. 6-да укучы кызы аны танымыйча, "Кемсез? Нәрсәгә ул?" кебегрәк сораулар бирә башлаган иде. Замир трубканы үзе алды. "Кайнар сәлам, Замир. Хәлләрең?" Элеккеге йөртүчесе аны сулышыннан ук таныды, шатланды. Кирәк булса, җанын ярып бирергә әзер булуын яшерүен кирәк тапмады. "Синең эшләрең күпме? Нәрсә белән мәшгуль?" "Сезне тыңлау белән мәшгуль." Рәхәтләнеп кычкырып көлде теге. Видео телефон алдында сөйләшкәндәге кебек, Замирның кара тут йөзе, авызы тулы алтын тешләре, елмаюы күз алдына килде. Күңеленә рәхәт җылылык йөгерде. "Кызың мине танымый инде. Сирәк күрешәбез, Сәйид Ярулович. Яшь гомерләр аккан сулар кебек узып бара" дип, Замир фәлсәфәгә кирип китәргә әзер иде дә, Сәйид аның хисси сөйләмен бүлдерергә булды. "Замир, гафу ит. Ашыгыч эш бар. Хәзер килеп җитәм, адрес. Машина ишек төбендә генә. Мин, гадәтемчә, үземнән тормаган бер ямсыз тарихка килеп каптым." Сәйидкә рәхмәтле, иң якын туганнарыннан да артыграк яраткан Замир бөтен авырлыкны икегә бүлергә риза булып, ихластан курка калды. "Нәрсә булды, Сәйид Ярулович? Төзәтеп булырлык хәлме? Тимерне кызуында сугыйк." "Әлегә безнең арада гына калсын. Мин бөтенләй чит ят очраклы кешеләрдән хәбәр салам. В общем, булай булды. Фамилияләрен әйтмим, кушаматларын беләсең. Кит мине, баш инженерын, табигатькә күз белән хушлашуга алып чыкты. Явыз нияте алдан ук уйланылган булганмы, әллә кинәт зиһене шуалып, шариклар ышкынып киттеме, пистолетын тартып чыгарды да шатыр-шатырата башлады. Минем күз алдымда мискин Мустафа суга йыгылды. Миңа да атты. Бер пулясы иң башның тиресен йыртып узды. Шул арада мин суга, күлгә сикердем. Тешем тырнагым белән җиргә сеңәргә тырышып, шумган килеш читкәрәк киттем. Сулыш бетеп, аңымны югалткач кына су мине өскә бәреп чыгарган. Куе камышлык эшенә килеп эләккәнмен. Кемдер мине эзләгән, ашудан эшләпәмә 3 пуля утырткан. Аннан соң бик көчле шартлау, пожар булды. Машина белән бергә мәйетләрне дә кемдер яндырды." "Кит эшеме икән бу?" "Юктыр. Анда тагын бер кеше. Китнең сакчысы җирән кушаматлы, ифрат явыз, үткәне, киләчәге билгесез бер адәм бар иде. Шуның эше булырга тиеш. Шик миңа төшәргә мөмкин." "Что сез, кем уйласын инде сезнең турыда шулай? Тузга язмаганны." Аннары исенә төшереп өстәп куйды. "Мустафаның хатыны күптән тегел шалтыратканы, ирен эзли. Мин аңардан бер кибетемә вак-төяк әйберләр алганым. Мискенкәем. Урыны җмакта булсын." "Замир, бүген өлгерә алмассың инде. Миңа киемнәр алып кил. Бер пар костюм, спорт киеме, эчке киемнәр, иң мөһиме, минем ботинкалар күл төбендә калды. Азык-төлек. Адресмы?" "Әнисә ханым." "Мин монда." Хуҗабикә ишеккә яңагын куеп, рәхәтләнеп тыңлап тора икән. Сәйид ашудан кызарынды, бүртенде, адресны мыгырдады да, кызылга ташланган үгез төсле онытылып китеп, һөҗүмгә күчте. Ул хуҗабикәне ботарлап атарга, балконнан ташларга әзер иде төсле. Сез рөхсәтсез минем сөйләшкәнне тыңлап тордыгыз. Бу ничек дип атала? Подлость. Сәйид нәгырьләр урды, тузынды, җикеренде, авыруы кузгалды, хәле бетеп, шып итеп телефон янындагы кызыл кәнәфигә сеңде. Ул үзенең көчсезлеген танырга мәҗбүр булды. Әнисә, яралы кунакның ярсуына исе китмәгәндәй, бүлмә уртасында басып тора бирде. Шалбарын һәм йон кофтасын салып, өстенә тезен капламас кына иркен соры күлмәк кигән. Тагы да шибәрләнеп,
яшәріп кеткен. Зинһар, тынычланыгыз. Табиб булсам, сезгә дә борчылырга ярамый дияр идем. Махсус тыңлап тормадым. Безнең фанер ишекләрне күрәсез. Сез гел хуҗа булып яшәп, тавышны кысмыйча, курыкмыйча, кычкырып сөйләшергә өйрәнгәнсез. Теләсәләр, күршеләр рәхәтләнеп тыңларлык иде. Сәйид һаман тынычлана алмый, һавалана, кирәкмәгән хәрәкәтләр ясый. Кинәт башка карарга килеп, сөйләүеннән туктап, Әнисә чыгу ишеген кайрып ачты. Рәхим ит, әфәндем, чыгып китә аласыз. Чакырып китергән кунагым түгелсез. Шулай да тыңлап бетерегез. Сезнең өчен дә файдалы информация булыр дип уйлыйм. Ишекне япты да, берни булмагандай диванга килеп утырды. Аякларын җайлап куйды. Очраклы рәвештә күл буендагы фаҗига турында ишетеп, сезнең элеккеге алып сатар дустыгыз маньякның корбаны була язганыгызны белдем. Сезнең гаепсез, яхшы кеше икәнегезгә инандым диярлек. Әнде лексиконыгызга җирән сүзе килеп кергәч, мин бу якка чыктым. Һәм бер дә оялмыйча махсус тыңлап тордым. Миңа калса, 20 сентябрьдә булган ике вакыйга, ике фаҗига арасында багланыш, ниндидер кисешү булырга тиеш. Сәйид үпкәсен, ачуын онытып, үзен белештермичә туган нәфрәт кисәүләрен сүндереп, хатын ягына борылды һәм сүзнең дәвамын көтә башлады. Сәяхәтебезнең башында асфальттан авыл юлына төшкәнче, минем машинамда егетләр тып-тын бардылар. Әллә милиция куып җитүдән курыктылар, башка сәбәбе булдымы? Нәрсәдер чәйнәп алдылар, аннан сәер исле төрекләр әйтмешли, тәмәке төтен эчтеләр. Инде төп юлдан читкә чыгып шактый баргач, телләре ачылды. Зур гынах кылган кешеләргә охшаттым мин аларны. Рыжий исемлеме, фамилиялеме кеше белән очрашуга баралар икән. Ниндидер станциядә күрешергә, шуннан инде каядыр еракка китәргә җыйналар дип аңладым. Таныш кушамат аталгач, Сәйид сискәнеп китте. Урыныннан торып, йөренеп алганын сизми калды. Кем диделәр, кем белән очрашуга барулары иде? Шул урынны ачыграк күз алдына китереп, төгәлрәк сөйләп биргезче, зинһарлап сорыйм, Әнисә ханым. Нәрсә, әллә берәр танышыгыз исеме аталдымы? Юк, соңрак әйтермен. Безнең язмышлар тагын бер фаҗигале ноктада кисешә бугай, чыннан да. Дөнья нинди тар, ләхет кебек. Сезнең машинада ишеткән хәлләрне төп-төгәл, түкми-чәчми күз алдыгызга бастыруыгыздан күп нәрсә үзгәрергә, минем язмыш теге яки бу якка хәл ителергә мөмкин. Булып узган хәлләр Асылбаеваның күз алдыннан үтте. Мин үземә ышанам, диде артта утырганы. Ышанычым какшый башлый икән, һич уйламыйча мин үз-үземә пуля җибәрәчәкмен. Интуиция мине алдаганы юк. Без бүген исән калабыз. Башка бер транспортка утырып китәрбез. Җирәнне табасы. Ул ниндидер хәлләрдән соң зур акча алып килергә тиеш дип уйлыйм. Бу ханым безне ташлап, теге дөньяга китәме дип сорады икенчесе. Әнисә хәтерли, озын чәчле егетнең наган көпшәсен сыйпап барганына игътибар итте ул. Көзгедә күз карашлары очрашып алды. Әлбәттә, анысының да карашы сәер, аңлаешсыз, томанлы, пычрак иде. Алда утырганның күзләре салкын, бака тәне кебек юеш, хәтта сасы исле кебек тоелган иде аңа. Хәзер ул күршесендә утырганының джинсы чалбарын һәм коңгырт кроссовкаларын гына күрә. Шунысы да бик җиткән. Артта утырганы янәдән сорап куйды. Безне Займищедамы, Юдинадамы көтәләр. Бу якның вак-төяк шәһәрләрен һич хәтердә калдыра алмыйм. Барысы урынына да Мәскәү, Нью-Йорк, Токио кебек зур шәһәр салып куярга иде шунда. Барып җиткәч белерсең, миңа ышан, диде озыны, оятсыз күз карашын Әнисәнең аксыл чырайына юнәлтте. Бу юлы аның күзләре елмаюшан, акыллы, мәрхәмәт һәм теләк сирпеп торалар. Миллион күзләр шул була торгандыр инде ул. Әнисәнең юл хәлләрен өзек-өтек, ярым йорты булса да искә төшереп сөйләгәннәре Сәйидне зәһәр борчуга салды. Уйланырлык нәрсәләр бар икән. Әгәренки, күл буенда Вахапов кинәт бәйдән ышкынып хуҗасына ташланган, котырынган эттәй яисә тиле бәрән орлыгы ашагандай кыланмаса да, аларны җирән юкка чыгарырга ниятләгән түгелме соң? Ул бу шөгылен алдан планлаштырып килгән булырга охшый. Үзен яхшы белүчеләрдән тәмам котылырга җай чыккан. Аның белән бәхәсләшеп утырган ханымны шул мизгелдә хуҗабикәгә ачуы килеп мажара эзләп йөргән җилбәзәк ханым диясе килде. Әсирлеккә алган бандитлар белән очрашу урыны якынча вакыты алдан килешенгән булган. Бергәләп җинаять кылган кешеләрдәй алар шартлы урында очрашып, еракка юл тотарга җыенганнар.
Күрешү урыны күпкә алдан билгеләнгән, биредә җирәннең шын йөзе һәм ахыр максаты гына ачылып җитми. Ул ак белән караны, аларның кушылмасы нинди төсләр биргәнне аера торган зат. Асылбаевны кулга төшергән егетләр, сүзе әрәм. Тәвәккәл, әмма акыл шәрифләре эш фигылене мантыклы алып барулары ягыннан урта кул адәмнәр икәннәре сизелә. Җирәнне эс калдырып йөрүче малай шалай белән кайсы җипләр, нинди кылган яисә кылынасы җинаятләр бәйли. Шуны беләсе иде. Сакманов җирәннең алдап Фәридәне үзенекен итүен, хәзердә аңа җылы мөнәсәбәтен яшермәвен, телефоннан үзе белән китәргә чакыруын, туктаусыз эзәрлекләвеннән хәбәрдар түгел иде. Һәм бүген ул Әнисәнең көрән диванында сызланып һәм иркәләнеп ятканда, төнге Казан каласында аңа кагылышлы нинди вакыйгалар буласын белми иде. Тормышы кыл өстендә торган вакытлар булгаласа да, Сәйит үзенең мондый авыр хәлдә калганын хәтерләми. Атыш, үтереш булганда да җир асты юлында яктылык сирпелеп тора иде. Шибәр ханым фатирында озак кашып ятып булмас. Адәм баласына күрү өчен ми чыкыры, күз, карар кылу өчен аң, ихтияр бирелгәндер. Кешенең табигате галимнәр өчен иң олы сер. Башыннан узганнарны хикәләү барышында ханым вакыйгалар тәэсиренә бирелеп, аларны янәдән күз алдына китереп булса кирәк, кинәт елап җибәрде. Күрәсең, тыелып килгән дә нервларының ахыр чиккәчә киеренкелегенә түзә алмыйча, риясыз яшьләре тышка бәреп чыккандыр. Күрше бүлмәдә дәрес әзерләп утырган Илдар йөгереп чыкты. Әнием, нәрсә булды? Кем рәнҗетә? Бу абый барыбер шпиондыр әле, миннән генә яшерәсез. Әнисә улын күкрәгенә кысты, башыннан сыйпады. Улым, тынычлан, берни булмады. Киттек йокларга. Тыныч йокы, Сәйит иптәш. Илдар йокыга киткәч, Әнисә бүген булган хәлләрне башыннан уздырып, йокыга китә алмыйча интекте. Гаи, егетләр, Сәйит барысы бергә сагыз төсле миендә укмаштылар, буталдылар. Ни өчендер урыныннан торды, залга узды. Сәйит киң диванда җәелеп ята иде. Онытылып китеп, юрганын читкә ташлаган. Тәрәзәдән төшкән ай нурында ул көмештән кыйлган һәйкәлне хәтерләтә. Әнисә Сәйитнең ирләрчә матурлыгына сокланып карап, аз вакытка гына югалып, үзе дә сындай катып торды. Бөтен тәнен биләп алган дулкыннан, җылылыктан әсәрләнеп китте. Аңа бер үк вакытта рәхәт тә, оят та иде. Соңгы хис җиңде. Ул ярамаган эштә тотылган кешедәй кинәт сискәнеп, имәнеп китте. Нишләп әле ул ялгыз, бөтенләй диярлек таныш булмаган ир янына килеп керәсе итте. Ялангач кеше күргәне юкмыни? Исенә төште. Ул бит яралы, андый чакта иреннәр кибә, су эчәсе килә. Әнисә йомшак аяк киемнәре белән песи кебек кенә атлап, аш-су бүлмәсенә чыкты. Кайнаган салкын суны чәшкәгә агызды да, янәдән олы бүлмәгә узды. Суны өстәл кырыена куеп, Сәйиткә якынлашты. Киң маңгаенда эре ак тир тамчылары күреп, бүлмәдә чүпрәк эзли башлады. Өстәлдән кечкенә салфетканы алып, ифрат саклык белән юеш урыннарга тидереп алды. Ул бу шөгылен шундый нәзберек итеп, иркәләп эшләде ки, ир берни сизмәде. Һаваны тигез итеп сулый-сулый йоклый бирде. Бираздан ир матур итеп елмаеп куйды. Ханым аны үзенә кабул итте. Үзенең дә ирексездән иреннәре җәелеп китеп, инҗидәй тешләре ялтырап алды. Йөрәге тагын да ныграк тибә башлады. Әнисә идәндәге шәшәкле паласка тезләрен шәншеп, иреннәрен Сәйитнең ярасына тидерде. Һәм шунда ук кырт чаккандай сикереп торып, бүлмәдән чыгып китте. Сәйит бу вакытта бик матур, татлы төш күреп ята иде. Янәсе, ул әтисе салып калдырган мунча ләүкәсендә җылынып ята. Шул мәлдә ашык төнлектән төсле күбәләк очып керә. Шәшәк эзләгәндәй мунчаны бер урап чыга да, Сәйитнең иреннәренә килеп куна. Һәм елмаюы белән бергә кушылып китә. Төнлә Сакмановның яңадан температурасы күтәрелә. Көзге салкын сулы күлдә яту иссез калмый. Сәйит ыңгырашып уяна, тавыш биреп хуҗабикәне чакыра, аспирин сорап ала. Игелек сәрвәре шактый көннәр кызышып, вакыты белән аңын югалтып, салкын тию һәм яралар белән кеше өендә көрәшеп ята.
5-нче бүлек. Иркин кабинетында шитлектәге жануар кебек, ишекле түрле йөренеп, полковник Гаяров скрипка кыллары кебек соң шиккәчә тартылган киренке нервларын тынычландырырга тырышты. Нишләптер йөрәге кайный, жаны кыйнала, күңеле тыныч түгел. Шул хәтлесе генә җитмәгән. Бүлмәсенә керә-керешкә кизүдә утыручы алсу чырайлы лейтенант ашказаны яхшы эшли, сөенече белән шатландырды. Вахапов, Сакманов, Гадилов дигән бизнесменнар һәм беренчесенең җирән кушаматлы сакчысы юкка чыкканнар. Якыннары, дуслары, хезмәттәшләре берни әйтә алмыйлар. Көпә-көндез каядыр чыгып киткәннәр һәм гаип булганнар. Әйтерсең көтүдән сарыклар югалган. Аларның әлбәттә махсус ышкышка төялеп, Төркия, Кипр, Египет, Хорватия кебек шикләре ачык берәр илгә кызынып, тузлы суда иркәләнеп кайтырга чыгып китүләре дә ихтимал. Акчалары бер букша, иртән торып хезмәткә ашыгасылары, өстә утырганнар каршында җавап тотасылары юк. Әмма чит илгә сәфәр тотсалар, ниятләрен көндәшләреннән, ач күзләрдән яшергән хәлдә дә хәләл җефетләренә, ярдәмчеләренә ым кагарлар иде. Хатыннары хастаханәләргә, милициягә шалтыратып буза күтәрергә ашыкканнар. Бу вакыйга иң олы хуҗаларга җитми калмас. Безне капчыкта яткырып булмас. Гаяровның кичүс кәефенә бу хәбәр ифрат начар тәэсир итте. Аның бүлмәдән чыгып качасы килде. Алай гына котылырдай кәнәфи түгел шул. Хәзер кызыл аппарат шалтыратырга тиеш дип, бөтен барлыгы, жаны тәне белән шуны теләмичә йөрөнгәндә, нәкъ шул шайтан урынында тыпырчынып бии башлады. Сәламнәр, иптәш полковник. Хәлләр ничек? Исәнмесез, иптәш генерал? Миңа киреп чыгыгыз әле. Так. Миндә кешеләр бар, 20 минуттан. Әйтелгән вакытта полковник Гаяров кызыл агач белән тышланган 3 метр биеклектәге ишек янында яшь солдат кебек үрә катып басып тора иде. Бер-берсенә охшаган шома битле егетләр ишекне үзләре ачып, өлкән офицерны эшкә кертеп җибәрделәр. Генерал урыныннан чыкмыйча, шулай да аякка басып кулын бирде. Гаяровтан яшерәк булса да, шәче кыйылган, нык бәдәнле, зур кара күзле иде бүлмә хуҗасы. Гафу ит инде, Салих дус, ашыгып чакыртып алган өчен. Үзең чипы турында хәбәр бирмисең. Кабул итү бүлмәсенә ак йорттан шалтыратканнар. Информация сорыйлар. Аларга хәбәрне синең кул астында эшләүче майор генерал алдында яткан кагазга күз салды. Әйе, майор Алексей Тимофеев җиткергән. Сездәге тәртип бөтенләй какшаган. Шөкесе төшеп калган тәгәрмәчле арба хәленә килгән. Субординация дигән нәрсә бар бит әле дөньяда. Инде миңа шалтыраттылар. Казан мафиясының абруйлары юкка чыккан ди җаваплы абзый. Мин әйтәм, бик шәп булган, алардан котылырга вакыттыр инде дим. Хикмәт башкада ди. Аларны милиция үзе җыеп алып, судсыз нисез алып чыгып аткан. Шуның алдыннан акчаларын талап алганнар дигән хәбәрне шәһәр буйлап тараталар ди. Генерал мондый олы коткыны гайбәтне берәүдән дә ишетмәде. Полковникны өркетеп алу өчен үзе уйлап чыгарды. Булай да хәйләкәр күзләрендә яшеннәр ялт-йолт уйнады. Төлке койрыклары күренеп алды. Бер катлырак Гаяровка куркыныч булып китте. Бүлмә хуҗасы полковникның югалып, каушап, кичерәеп калуыннан канәгать булып, өстенлеген яшерергә дә теләмичә, һөҗүмне дәвам итте. Җитди тонда башланган сөйләшү бик кырыс булырга охшый. Гомуми җөмләләр белән генә котылып булмастыр. Мин сезне, иптәш полковник, бу юлы инде Салих дус түгел. Ни өчен чакыртып алганны чамалыйсызмы хит? Дөресен әйткәндә, сезгә менгәндә белмидем, диде Гаяров тәненең һич уйламаган җирләреннән тир бәреп чыгуны, борын очыннан тамчылар тамуны тоеп. Шактый билгеле кешеләр юкка чыкканнар дисез бит. Шуның өчендер дип уйлыйм. Миңа әле генә әйттеләр, шул эш белән шөгыльләнмәкче идем. Вакытсыз борчыйсыз, әфәндем дисеңме? Мин алай уйламыйм, диде Салих, киң ушы белән борынындагы битендәге тирләрен сиздермичә генә сөртеп алып. Кайбер мәгълүматларны тикшерергә вакыт кирәк иде. Сез аны бирмәдегез димәкче буласыңмы? Диде генерал авыз читенә оялаган мәсхәрәле елмаюны яшереп тормыйча. Гаяровның эндәшми калуы әлегә иң акыллы йөреше булды. Республикада барган хәлләр, икътисади баланс өчен көрәш, идән асты байларының котырынуын ничек бәялисез, дип генерал атакага күчте.
Әлбәттә, һәр намуслы һәм порядочный кешене илдә, шәһәребездә барган хәлләр ваемсыз калдыра алмый. Әмма мин белүегезчә кечкенә кеше һәм күп нәрсә өчен җавап бирә алмыйм. Бик хаклы әйттегез. Һәр кеше үз урынында, үз дәрәҗәсендә дөрестлек өчен көрәшергә тиеш, диде генерал беркадәр пафоска бирелеп. Ләкин һәр кемнең үз дөрестлеге бар дигән борынгыдан килгән гыйбарәдә яши, бездән сорамыйча. Кабинет хуҗасының сүз сөрешен, кайсы якка кайруын, нәрсә әйтергә теләвен аңлап җиткерүе кыен иде. Шуңа күрә полковник Гаяров башын җүләргә салырга булды. Бу гадәти солдафоннан ни көтәсең дип фараз кылсын да, чыгарып җибәрсен. Бик эссе биредә. Әллә яга башлаганнар инде. Безнең тәртип саклаучыларның үз фикере була алмый. Булырга тиеш тә түгел. Без хөкүмәт сакчылары, хезмәткәрләр, кушкауны үтәүчеләр. Халык сакчылары, дип төзәтте генерал, йөзенә арган талчыккан кыяфәт чыгарып. Мәче тышкан белән уйнаудан тиз туяды. Хуҗа кеше төп мәсьәләгә күчте. Бая мин атаган адәмнәр исән-сау микән? Кая лактылар икән? Аларны милиция юкка чыгарды дигән хәбәрне ничек бәялисез? Утсыз төтен чыкмый, сүз дә юк. Һәр кайсының халык каршында гөнаһлары зур. Алып чыгып судсыз нисез атарлык гаепләре бар. Менә булай, дип кулын муйнына тидереп алды. Ну, без бит демократик дәүләт төзү юлына чыктык. Һәм мондый фашистик яисә коммунистик башбаштаклыкка юл куя алмыйбыз. Дөресме? Гаяровның килешми хәле юк иде. Элеккеге фирка җитәкчеләренең берсе хәзерге генерал ифрат хаклы, акыллы сүзләр чәчә иде. Фикерегез ифрат тирән, төпле. Вахапов, Сакмановларның югалуында милициянең бер катнашы, бер гаебе юк дип уйлыйм. Дөрес, әле район милиция бүлекләре, аларның начальниклары бар. Ешкына алар үз белдекләре белән эш итәләр, мөгез чыгаралар дип, мәсьәләне читкәрәк алып китмәкче иде. Идеология килә, китә, кадрлар кала дигән ышанычта яшәгән генерал кул ишарәсе белән аны туктатты. Без биредә милиция структурасын тикшерүгә кереп китмик әле. Айрым алганда Сакманов белүемчә элеккеге милиция хезмәткәре. Аны кая дип уйлыйсыз? Исән микән? Берәр чираттагы сөяркәсеннән аркасын кашытып ятмыймы? Гәүдәсен ташлаган жаны үзенә урын таба алмыйча синең тирәдә ашып йөрмиме? Бу юлы Гаяров шабыр тиргә батты. Нәрсә әйтергә тели бу сәнәктән көрәк булган генерал погоннары таккан адәм? Фикерен кистереп әйтми, җепнең ошын яшерә. Шулай да бу юлы мөмкин булган чаралар ярдәмендә үзен сыртка салдырмаска булды полковник. Ни өчен әле сүз Сакманов һәм аның жаны турында гына бара, иптәш генерал? Алар ишетүемчә, 4-әүме, 5-әүме, ягъни бер компания булганнар. Әле берсенең дә табылганы юк. Кстати, шул ук көнне Чаллы Казан юлында күренекле гаишнигыбыз Карам Сәгъдиевны атып үтергәннәр. Полковник нидер өстәмәкче иде. Бүлмә хуҗасы ушы белән чебен үтергәндәй өстәлгә сугып, урынбасарын бүлдерде. Беләм. Аны зурлап күмделәр. Урыны җмакта булсын. Гаиләсенә ярдәм иттек. Үлгән кеше берәүгә дә кирәк түгел икән шул. Исемен сүз арасында искә алып, тизрәк оныту ягын карыйлар. Бигрәк тә кәнәфи биләүчеләр. Ничек уйлыйсыз? Менә бу вакыйгалар, югалтулар, үтерешләр арасында ниндидер эчке бәйләнеш, якынлык юк микән? Диде генерал йөз кыяфәтенә мәртәбәлелек иңдерергә тырышып. Юктыр дип уйлыйм. Сезнең фикерегездә уйландыра торган нигезорлык бар дип, полковник алып баручының салпы ягына салам кыстырса да, хәйләкәр хуҗа бу арзанлы җимне капмады. Монысы юл уңаенда гына. Сакмановны искә төшерүем юкка түгел. Сез аның белән якын дуслар дигән хәбәр килде Саискан канатында. Танышлар, ул халык белән каберең якын булмасын. Шулай да мин аны шыгырдан чыгып китмәсен дип контрольдә тотарга тырыштым. Соңгы тапкыр кайчан очраштыгыз? Кайда күрештегез? Бу безнең элемтәләрнең тирәнлегеннән хәбәрдар бугай. Ниндидер тотыныр баскычлары бар, әмма материалы җитеп бетми. Әллә үземнән танытасы киләме? Шунда мәсьәлә булайрак тора иде. Гаяровның эш телефоны тыңлана. Югалган көнне Сакмановның полковникка шалтыратып, кемнәр белән кайларга таба барулары турындагы хәбәр тасмага язып алына. Очраклы рәвештә диярлек.
Генералның сезнең телефон тыңлана, миңа язманы китерделәр дип дигетчеләр дәрәҗәсенә төшәсе килми. Үзе танымасмы дип кыса. Ут су ашагына түгел, бакыр торбалардан чыгып, исән калган полковник башын жүләргә салып утыра. Бик хәтерләп бетермим. Эш шундый күп. Бу арада телефоннан гәпләшкәнегез булмадымы дип, бүлмә хуҗасы яртылаш ачылырга мәҗбүр булды. Әлбәттә, Гаяров Сакманов белән ул үләсе, югаласы көнне булган сөйләшүне хәтерли. Димәк, язып алганнар. Хәбәр иткәннәр. Әйе, булды шуландый хәл. Нәкъ менә шул көнне ул миңа шалтыраткан иде. Хуш, нәрсә турында гәпләштегез сер булмаса? Гаяровның күптәннән мондый четерекле хәлдә калганы юк иде. Хәзер ул ниндидер карар кабул итәргә тиеш. Аның һич кенә ачыласы, үзен сатасы, сатыласы килми. Икенче яктан, пычагымамы аны яшереп торырга? Кыска гына фикер алышуда бер нинди дәүләт сире ачылмады. Сәясәткә кирелмәде. Дәрәҗәле түрәләргә бәя бирелмәде. Мине ярдәм иткәндәй полковник олы йодрыгы белән маңгайын уып алды. Сөйләшү булды. Каядыр ялга чыгабыз диде кебек. Бик хәтерләмим. Сездән яшерен батырын түгел, кичә хатынның туган көне иде. Біраз арылган дип аклану нияте белән елмайганда итте. Сөйләшүнең иштәлеген искә төшерергә тырышырмын. Хәбәр итәрмен. Ярый, көтәм, диде бүлмә хуҗасы. Турып кулын биреп хушлашуны кирәк тапмады. Бер-ике көн эчендә Сакмановны һәм аның әшнәләрен табыгыз дип өстәде. Полковник Гаяров үзен зирәк сәясәтче санаса да, генералның ни өчен шулай сәүдә икътисады әһеле Сакмановка битараф булмауын аңлый алмады. Үтереш, атыш, кешеләрнең көпә-көндез югалуы безнең заманда гадәти хәл иш. Генерал исә Гаяров алдында тулысынча ачылуны кирәк тапмады. Яшь киленнәр кебек тел яшерүнең сире моннан гыйбарәт иде. Генерал алдына бурыч куйдылар. Сәйит Сакманов дигән бизнесмен депутатлыкка дәгъвасын алсын, баш катырып йөрмәсен. Ризалыгын, гаризасын кире сорасын. Ул округтан башка кеше шул район хуҗасы узарга тиеш. Сакманов бай, сүзгә дә, акчага да саран түгел, ирекле көрәштә юл куйганда аның узып куюы да бар. Рәсми эзәрлекли башласаң, кире нәтиҗә килеп туачак. Рәсәй сайлаучысы хөкүмәткә арты белән торган, аның белән бәхәскә, вәсвәсәгә кергән, бигрәк тә җитәкче даирәләр, оешмалар тарафыннан рәнҗетелгән, кысылган, тыелган кешеләрне яклап тавыш бирә. Рәсми юл белән җиңү кыен булачак. Димәк, сөйләшү, аңлашу, сатып алу, ришвәт кебек тайгак юллар кала. Участковый милиционер атым буксиры кебек бара. Аны туктатырга кирәк. Теләсә нәрсә вәгъдә ит. Тик гаризасын алсын. Депутатлыкка дәгъвасыннан баш тартсын, диделәр аңа. Менә шул йөкләмәне үтәү барышында полковникны чакырган иде генерал. Гаяровның Казан мафиясе аеруча Сакманов белән вәс-вәс яшәүе турында кайбер мәгълүматлар бар. Әмма тотылмаган, карак түгел. Исбатлап кара. Бүлмәсенә төшеп, урындыгына утыруга, Гаяров мафия айрым алганда Сакманов белән араны кискен рәвештә үзмәгәне йомшаклыгы өчен үзен битәрләп алды. Икенче яктан, әлеге халык белән дус яшәмәсә, шәһәрдә, илдә барган вакыйгаларның күбесеннән хәбәрдар булмас. Малайы да чит ил тарантасында түгел, акада селкенер иде. Менә икенче кызы да пешеп җиткән хөрмә кебек өзелеп төшәргә генә тора. Кияүгә чыгарга уйласа, йөзгә кызыллык китермәслек туй ясарга, әгәренки ашыкмаса, айрым фатир юнәтергә кирәк. Кемгә барып йыгыласың? Әле генә Сакмановны табарга дигән хуҗадан айлык хезмәт хакыннан башка сукыр тиен, кәррә ярдәм ала алмыйсың. Тагын шул ук Сәйит кырына төлкедә юмалап барырга туры киләчәк. Кичә хатыны Венера күзлеген сөртә-сөртә нәрсә ди? Синең бердән-бер ышанычлы кешең, дустың диимме, Сәйит Яруллович бар. Аны ташлама. Ул пычагыма китсенме, абзаңның кесәсендә ул дип әтәчләнгән булды полковник. Әмма хатынының хаклы икәнен эштән танырга мәҗбүр булды. Бер кемне кабул итмичә беркадәр уйланып утырганнан соң, полковник туры элемтә буенча майор Алексей Тимофеевны чакыртты. Кылган шәшле, оппак чырайлы, төссез күзле майор килеп керүгә, Гаяров аны юри мактарга кереште. Синнән илебезгә турылыклы, намуслы,
эш сөючән милиция хезмәткәре чыгасына мин бер кайчанда шикләнмәдем. Бүген яна бер кат инандым. Безнең шефка шалтыратып, Ваһаповларның югалу турында хәбәр биреп дөрес эшләгәнсең. Майорның бу бүлмәдә макталуның бәһәсен белгәнгә бигисе китмәде. Информация мәсьәләсенә ачыклык кертергә булды. Миңа иртән генерал үзе шалтыратты. Гаяров килеп җитмәгән, миңа шундый хәбәр килде, дөресме? Тикшер, миңа әйт диде. Сездән турыдан-туры җитәкчемнән узып, нишләп мине авыртмаган башыма бәла эзләп йөрим ди. Таләп иткәч кенә хәбәр бирдем. Полковник берни аңламыйча авызын яртылаш ачкан килеш катып калды. Борынгы акыл иясе нәрсә дигән әле? Әй бу замана, әй бу әхлак. Тимофеев алдашмый булса кирәк. Умырзаядагы вакыйгаларны тикшергәндә артык тырышканы өчен аңа шактый муклаш кәләккән иде. Премиясыз калды. Хәзер уйлабрак эш итә, шинель чабуларын җыебрак йөри кебек. Чөнки үз чабуыңа үзең үк басып, тора алмаслык булып мәтәлеп китүең бар. Безнең задание уртак. Сакмановны җир астыннан, су төбеннән булса да эзләп табарга. Көтмәгәндә, уйламаганда кирәкле кишер яфрагы булып китмәсенме иптәш мафиозник дип, полковник майорга кулын сузды. Тимофеев һәр вакыт уйлап, сак һәм үзенә файдага эшләргә тырыша. Нервлары таза, какшамаган үсәсе, шәһәр районына бүлек хуҗасы булып барасы килә. Каядыр күренергә, күзгә шалынырга теләп, вакыты белән артык мөстәкыйль адымнар ясап куйгаласа да, бу очракта Тимофеевның генералга үзе шалтыратып информация бирүенә Гаяров ышанмый. Илемтә киресенчә үзәктән килгән булырга тиеш. Ләкин тикшереп дөреслекне табып булмаячак. Икесенә дә ышанмаска гына кала. Бердән-бер дөрес юл шулдыр. 6-нчы бүлек. Зәңгәр чәчәкле рәсемнәр төшерелгән ак абойлы диварга терәлеп торган Коръән диванда ыңгырашып, вакыты белән сулышы тукталгандай кысылып куйган иргә Әнисә беренче тапкыр күргәндәй күзләрен төбәп карады. Улыгайып, тормыш тавының түбәсенә җитеп, инде югарылыктан төшә башлаган гадәти абзый. Ияк очындагы шыкырчыкны, муенын төрле яклап ураган елгашык җыерчыкларны, шатнап кипшенгән иреннәрне, көмеш төсен алган чәчләрне, берничә көн пәке күрмәгән битне, уртачадан озынрак буйны иңләп чыккач, кунагының бер дә ис китмәле адәми зат түгеллегенә инанды Әнисә. Тынычлану өчен нигәдер аңа шул кирәк иде. Ниндидер мөгъҗиза, язмыш шартлавы көткәндәй, күңеле гел сыкранып тора. Кояш шуклыгы хикмәте генәдер. Күзләрен читкә алырга тырышты, алары йыланнан курыккан куян кебек гел шул якка тартылалар. Кем соң син чакырылмаган, әмма диванымда хуҗа булып яткан адәм баласы? Әнисә бер кайшанда ир эзләп яскынып йөрмәде һәм йөрмәячәк тә. Шулай да күкрәгендә ачыну хисе булып бер төер утыра. Ул үзенең нәкъ аңа тиешле икенче яртысын таба алмады. Дөресе, аны тапмадылар бугай. Булачак өмете киләчәге пычракка, мүккә, лайлага батып, албастыдай урманнан килеп чыкмый торгандыр инде. Динле иманлы кеше иңгер-меңгердә әллә кайларда адашып йөрмәс. Кыяфәтенә караганда аның балалар үстереп, оныклар көтеп өйдә утырыр вакыты җиткән. Ул малай шалай кебек җибелдек балчык изеп йөри. Ходай Тәгалә мине коткару өчен махсус җибәргән булса, пычракка төренгән ир ярдәм кулын сузмаса, теге бандитлар аны исән-имин калдырган булырлар идеме? Берәү едва ли дияр иде. Юлбасарлар, наркоманнар икәне, кылган гөнаһлары өчен кашып йөрүләре күренеп тора. Димәк, ул дивандагы адәмгә улы Илдарчыгы бәхетенә исән калу өчен гомере буена бурычлы. Сөенечле уйлары зәңгәр күзләрне янәдән диван ягына бұрды. Бик сикемле, нурга тулышкан кеше күренә үзе. Яшьлегендә кызлар йөрәген аз сикертмәгәндер. Игътибар белән карасаң, хәзер дә бетәшкән картка охшамаган. Кырынмаганга гына кыяфәте олысымак күренә. Әнисә шунда үзен әрләп алды. Уятсыз, нәрсә уйлап утырасың? Аш мәшек үзеңне тондырма, ул сиңа беркем түгел. Жан яраларыңны ачма, үзеңдә канаты кайрылган ялгыз ак кыш түгелсең. Ринал Абдуллычың бар, үзеңне үлепләр ярата.
мәк шәшәгім дип кенә йөртә. Хыял диңгезенә чумып адашып калма, кызый. Кем сиңа фатир, машина, үй җиһазлар юнәтергә булышты? Ялдан кайтуга Мюнхенга җибәрәм ди. Җилкәңдә кылган гамәлләрне санап утыручы фәрештә барын онытма. Юк, юк. Аңа башка берәү дә кирәкми. Чөнки кулындагы сәгатеннән, колагындагы алкасыннан алып, аш-су бүлмәсендәге суыткычына чаклы аның истәлеге. Ничек инде шундый игелекле кешене бөтенләй белмәгән, җилдән килеп чыккан урам себеркесенә алыштырасың ди. Җене сөйми аның көрән диванда яткан адәмне. Тиз генә терелсен дә, үзе теләгән кырыс дөньясына китсен. Шунда Сәйид шатнаган иреннәрен теле белән ялап алды һәм сүзен кысып чыгарды. Әнисә урындыктан шәйле савытын алды. Иренең башын кулы белән күтәребрәк иреннәренә су тигезде. Тегесе уянганда итеп авызын ачты, кымсызланып эчә башлады. Әнисәгә шул мизгелдә ир ифрат сөйкемле күренә башлады. Яңакларыннан сыйпап, бармакларын иреннәренә тидерәсе килде. Гәүдәсе буйлап калтыратып, ниндидер серле көч узды. Әле генә башына килгән дөрес уйларны юып төшерде. Ринал Абдуллычка ул әлбәттә рәхмәтле. Кылган яхшылыкларының күбесе министрлык хисабына булды, һәм ул аның күпме рәхәтен, назын, иркәсен татыды. Яшь ханым белән булу гомерне озынайта, теләсә нинди даруны алыштыра диләр ич. Картлашны тиктомалдан ташлау кызганыч булыр. Ничәмә ел бергә булдылар. Районнарга, ауга, мунчаларга, шашлыкларга, сабан туйларын алып чыкты. Чын хуҗасы сахибы булды. Икенче яктан, диванда яткан кешенең шактый киң, туры маңгае астында нинди уй, теләк ният ятадыр бит әле. Ул сиңа ошады, аның белән шәшеңне бәйләргә хыялландың ди. Шуннан утырган да шуган, тирилеп аягына баса да түтит. Син кисәү агачына утырып каласың. Күз белән авыруны сыйпап утыру көлке һәм ахмаклык. Күзләрен ихтияр кеше илә аш-су бүлмәсе ягына күчерде. Әтеге гөнаһ шомлыклары хуҗаларын санга сукмыйча янәдән диван ягына борылдылар. Маңгайына, күз төпләренә тире бәреп чыкты. Ниндидер сәер нәрсә миен томалады. Авыр тойгы булып йөрәгенә ятты. Ширле яныннан турып китәргә дип кат-кат тәкрарлавына карамастан, аны урындыгына кадаклап куйгандай нәрсәдер тотты. Иләс хисләр дуамаллыгына бирешергә ярамый. Ул арыды бугай. Буталды. Сәйитнең яраларын тазартканнан соң улы янына икенче бүлмәгә кирип яткач та, әнисә һаман йокыга тала алмыйча мендәрен кочаклап бәргәләнеп ятты. Гаепле кеше квартиранты булдымы, шул күңелен әсәрләндереп җибәрдеме? Әйтә алмый. Мине иртәнге томан мисле кирип тулган уйлар йөрмәсен куып таратырлык көч юк иде Шибәр ханымда. Әдәм баласының тормышы ике кисәктән, табышлардан һәм югалтулардан гына тора икән. Һәр кайсы озын шылбырның бер буыны алып ташлап булмый торган бер кыйпылчыгы икән. Беренчесе, ягъни табышы, зиһен һәм акыл көчен, вакыт һәм сабырлык таләп итсә, булганны югалту өчен кичтеки генә ахмаклык һәм берничә дакыйка вакыт җитә икән. Соңгысы йөрәктә рентген нурлары күрсәтә алмый торган эз калдыра. Һәр югалту өчен кеше олы исәптән түли. Әнисә ике якын кешесеннән, дустыннан һәм иреннән бер юлы кулак какты. Иң әүвәл ачык авыз булганы, кешеләргә артык ышанганы өчен үзен әрләде. Шул кирәк миңа дип тынычланырга тырышты. Аннан алдаган әдәмнәрне сүкте, камиллектән ерак кешелек әхлагына эләктерде. Гаеплене тапмады. Тәкъдирдә язмышта шулай язылып куелган булгандыр дип кенә нисби тынычлык эзләде. Барысы да бүгенгедәй күз алдында. Булачак жан ахирәте, соңрак кан дошманы Надия белән институтка керү имтиханнарын биреп йөргәндә очраклы танышты. Урта мәктәпне алтын медальгә тәмамлаган абитуриент буларак, ул бары бер имтихан, математикадан язманы гына тапшырырга тиеш иде. Әнисә белемендә шикләнми, курыкмый. Авылда бер ел китапханәдә эшләү дәврендә ныклап әзерләнде. Төркем белән аудиториягә кереп, 3-ме, 4-ме рәткә барып утырды. Кагазын, ручкаларын җәеп салды. Укытучы вариантлар белән таныштыра.
тактага яза башлады. Мәсьәләләр Әнисә өчен артык авыр күренмәделәр. Берсе белән азрак шиләнсә дә, бирелгән вакыттан әүвәл шишелешләрне акка күчереп, кат-кат тикшереп куйды. Янәшәсендә утырган кызга бөтенләй игътибар итмәгән иде. Күршесе кинәт астан аның кулына кагылып, колагына пышылдады. Син татар кызымы? Әйе, бер дә охшамагансың. Татаркалар булгач, без бер-беребезгә помогать итәргә тиешбез. Ярым урысча сөйләшә. Әнисә үзеннән сулда шул ук партада утырган кызга күтәрелеп карады. Шибәр генә икән үзе. Күкрәкләрен күпертеп куйган оппак кофточкадан, тезен капламаган соры тар итәктән. Менә шул эш мәсьәләне шишеп бир әле. Зинһар. Никогда не забуду. Сөйләшергә, бер-береңә ярдәм итәргә ярамаганны сизсәләр куып чыгару ихтималын белсә дә, Әнисә бер күзе белән күршесенең биремнәрен иңләп алды. Аның өчен булар шикләвек вату гамәлендәге эшләр генә икән. Күршесенең алыныргамы, алынмаскамы дип аптырап, шикләнеп утыруын күргән кызый, Буш итмәм. Менә сиңа миннән әлегә бер истәлек дип, Әнисәнең озын күлмәк итәгенә ифрат матур чит ил ручкасы куйды. Ул шырдәле төсле ручкалар безнең илгә кирип кенә бара, һәм чит илгә йөргән бәхетлеләрдә яисә олы түрәләрдә, аларның матуркайларында гына була иде. Әнисә бу бүләкне алырга ярамаганны, күршесенең үзен ниндидер кирәкмәгән эшкә тартып кертүен нечкә, хисси йөрәге җаны белән тоя. Әзиһене нинди гүзәл ручка, синең төшеңә дә кергән юк. Сиңа бу мисалларны шишеп ташлау төкерек бәясенә тормый дип, үз ягына кайыра. Әнисә итәгендә җәйрәп яткан тәти уенчыкка кагылмыйча гына күршесенең каралама өчен бирелгән бер бит кәгазен алып, мәсьәләләрне ялт иттереп шишеп бирде. Менә монысында, зинһар, дип пышылдадылар кызыл иреннәр. Бер гөнаһ икенчесен тартып чыгара. Борынгылар пычрак эшне ташладык, дегет ясый башладык дигәннәр. Шуның кебек Әнисәгә дә бер йомшаклыгы өчен үзенә таныш түгел кызның бөтен мәсьәлә мисалларын шишеп бирергә туры килә. Соңыннан ул шул ришвәтне алмаган булсамчы дип үкенәчәк. Башка имтиханнарны ничек бирерсең дип сорады Әнисә, теге имгәк эшен акка күчереп утырган арада. Телдән яхшы бәя куярбыз, борчылма. Язма эш личное дело да кала диделәр. Син башлык кыз икән. Дуслар булыйк, яме? Минем папочкам зур урында эшли. Кирәк булыр әле. Әнисә үзен йомшаклыгы, мишанлыгы өчен эштән битәрли, һәдия ручканы тирләгән ушына алып, эшләрен укытучыга тапшырып чыгып китте. Язма эшенә 5 куйдылар. Ул студент статусында туган авылына кайтып китте. 1 сентябрьдә институт каршысындагы мәйданчыкта кая барырга икән дип аптырабрак торганда, янына бер кыз килеп басты. Һәм адашкан шыпшык кебек туктаусыз шыркылдый башлады. Син мине забыла? 1 экзамендә бергә утырдык. Мин синең турыда әтигә, әнигә сөйләдем. И сине яраттылар. Молодец, кызым. Яхшы акыллы подружка тапкансың диделәр. Дружи шуның белән, ига апкайт диделәр. Кызны мәҗбүри тыңлаганнан соң Әнисә сүз кыстырырга җай тапты. Калган имтиханнарны ничек тапшырдыгыз? Я уж тебе говорила, минем әти зур кеше икәнне. Барда сөйләшенгән иде. Минем исемем Надия, фамилиям Мирзанурова. Ә синең? Әнисә, теге вакытта тетрадыңнан карадым, фамилияңны беләм. Кстати, без бер группада булабыз. Сине староста итеп изберем. Эш стажыңда бар икән. Без гел бергә булыйк. Бу хәтлесе дә авыл кызы өчен яңалык иде, әмма шикләү гимәндә икән. Шибәр шыпшык кәртне ачып салды. Әтием деканга әйтте, шул кызны староста итеп куйгыз диде. Әнисә ни әйтергә белмичә, иртәгә күрешербез, ашыгам дип китеп барды. Тулай туракка урнашасы, ашау-ичү якларын җайлыйсы бар иде. Мирзанурованың сүзе хак булды. Әнисә Шарипованы староста итеп сайлап куйдылар. Надия студентларга аны күптәнге якын дусты, сирдәше дип тәкъдим итте. Надия үзе бигрәк тә аның ата-анасы кызларының гелән төгәл фәннәрдән торган шундый авыр уку йортында читтән ярдәмсез, мөстәкыйль рәвештә укый алуына ышанмадылар. Хәзерге атама белән әйткәндә, кызга спонсор трек кирәк булачак. Укытучылар белән 1-2 имтихан турында сөйләшеп була, ә монда 5 ел укыйсы бар. Надияның баш шәрифләре сыйык, мәктәптә укуының рәте шираты ата-анасы булмаган күрәсең.
Чибәр кызларга хас сыйфатларның берсе дә үзен читләтеп үтмәгән. Җилбәзәк, кишәләр, матур киемнәр, егетләр ярата. Яшереп кенә тәмәке төтәтеп алуга да каршы түгел. Белеменең ташка үлчимлеген яхшы белгән Мирзанурова бу үзе акыллык билгесе, Әнисәгә аш кандала кебек ябышты. Имтиханда урыннары янәшә туры килүне әйтәле. Әнисә акчаның кадерен белеп яшәде. Әнисе гел ярдәм итеп тора алмады. Шуңа күрә ашка койрык чәнчеп йөргән көннәрдә Надияләргә төшке яисә кичке ашка кереп чыгу ярап торгалы иде. Студент корсагы ул диянеке кебек, булганда күп итеп ашый, ризыгы эләкмәгәндә татлы истәлек исәбенә яши ала. Надияне алдан авыр кабул итсә дә, ташка таш ышкылып шомарган шикелле, Әнисе аңа күнекте, ияләште. Ахыр чиктә алар авызга авыз куеп, гел серләшеп, шөкердәшеп яши торган ахири дуслар булып киттеләр. Шулай да бер мәсьәләдә егетләргә мөнәсәбәттә уртак тел таба алмадылар. Шибәр, шая, шәһәр кызы Надия аларны бияләй урынына алыштыра. Алдый, шомарта, вәгъдә бирә, очрашуга килми яисә киресенчә, аның белән аралашырга теләмәгән ир-егеткә сагыз кебек сылана. Ахыр чиктә үзе буталып бетә. Бер-ике очрашкач, син аларга бурычлы кеше сыман. Үзләре биргән әйберне таләп итәләрмени? Туйдым шул ике аяклы хайваннардан. Анисычкым, коткар мине, кашыр. Әллә свиданиягә син генә барып кайтасыңмы? Ират белән мөнәсәбәткә Әнисә җитди карый. Аралашырга, кинога бергә йөрергә, саубуллашканда биттән әп иттерергә мөмкин. Әмма гомерлек юлдашың, яраткан кешең берәү генә булырга тиеш дигән иманда яши. Надия аны үгетләп тә, әрләп тә карый. Анисычка, яшь гомерләр ике килми, 5-6 елдан сиңа беркем карамаячак. Әнә нинди әрсез, ирләрне суырып ала торган яңа поколение үсә. Шансыңны ычкындырма. Әнисә провокациягә бирелми. Тырышып укуын белә. Фәнни чыгышлар ясый, бәхәсләрдә катнаша, Надияне имтиханнарга әзерли. Вакыты җиткәч, берәү дә мәхәббәт дигән серле чишмәнең татлы, тозлы, шифалы, агулы суын тәмләми калмый диләр. Өлгерер әле. Әнисә саф мәхәббәт кешелекнең дәвамы, сөю-сөйлү булган җирдә гөлләр чәчәк ата, нурлар балкый, рухи яхшылык туа дигән фикердә яши. Тиз арада аңа мәхәббәткә мөнәсәбәтен тикшереп карарга насип була. Әнисәнең суга батып үлгән бабасы ягыннан ботак ышыгына туганнары Казанда яши. Миргалим абзый заманында кайсыдыр районда прокурор булган. Пенсиягә чыккач, Казанга кайткан, адвокатлар коллегиясендә эшли. Шәмсия ханымга адресларын биреп, Әнисәнең килеп чыгуын үтенгән. Студент халкы шакырган җиргә кунакка йөрергә, очрашырга ярата. Мәскәү базарыннан ерак түгел, галәмәт биек түбәле, филләр киреп йөрерлек зур тәрәзәле Сталинка дип аталган фатирда торалар икән. Балалары үсеп, таралышып беткән карт белән карчык икәү генә калганнар. Бу тәрҗемәи хәлләре үзләренә ошый дигән фикергә килде күзәтүчән Әнисә туташ. Миргалим олы ялтырау өстәлнең башына утырып, тетя Сеня чәй әзерләгән арада, дөнья хәлләре, яшьләр алдында торган бурычлар турында иренмичә нытык тотты. Хәйләкәр абзый 20 минутлап сөйләде, бер нинди яңалык әйтмәде дигән фикерен тыңлаучы кыз күңеленә беркетеп куйды. Саубуллашканда, икесе дә аны шимбә көнне кичке сәгать 5-тә килүен үтенделәр. Бик кызыклы кешеләр булачак. Килми калма, диде Миргалим карт. Шит ят кешеләр күп булган мәҗлесләрне яратмаса да, дөресрәге андый шоуларга өйрәнмәгән булса да, өлкән кешеләрнең чакыруы белән сынашмау дуңгызлык булыр иде дип, нәкъ сәгать 5-тә Әнисә инсафлы гына ишекне какты. Жайлы җаена ятар дигәндәй, чакырылган кунаклар вакытында диярлек җыелыштылар. Күбесе өлкән яшьтәге парлы кешеләр. Араларында төрле һөнәр әгъзалары, инженерлар, галимнәр, шал чәчлеләре, пеләш башлылары, озон борынлылары, бүре кулаклылары бар. Миргалим абый әлбәттә инде үз белгечлеге файдасына мәзәк сөйләп алды. Галәмне яратуга 6-нчы көнне Алла адәмнең бер кабыргасын алган һәм һаваны дөньяга китергән ди икән табиб. Димәк, ул беренче чиратта хирург булган. Гафу итегез, дип каршы төшкән инженер. Алла дөньяны хаостан ясаган,
Димәк, ул беренче чиратта инженер булган. Кызык, дип канәгатьсез генә сүз кыстырган юрист, сез ничек уйлыйсыз? Ул хаосны һәм тәртипсезлекне кем тудырган дип уйлыйсыз? Әлбәттә без, юристлар. Мәҗлестә үзен Рөстәм дип таныштырган озын буйлы, шандыр гәүдәле, коңгырт мыеклы яшь егет тә бар. Әнисә белән махсус алдан сөйләшеп куелгандай урыннары капма-каршы туры килде. Туташ, кара күзләрен гел күзәтеп, өйрәнеп утыруын тыйып, үзен җайсызрак сизде, рәтләп сүзгә дә катнашмады. Әйе, юк, ярый дәрәҗәсеннән узмады. Шөгендер, кишер салатларының тәмен тоймыйча гына йоткалады. Тәнәфестә Миргалим абзыйсы аны икенче бүлмәгә дәшеп алды. Биредә, кызым, ике бик кызыклы нәсел утыра. Еникеевлар һәм Асылбаевлар. Шәҗәрәләрен махсус өйрәнгәнем юк. Бик борынгы зыялылардан. Хәзер модага кирип барган морзалар нәселеннән. Каршыңда күзен шиләйтеп, сине ашап утырганы карт төлке әллә ниләр күреп сизеп өлгергән. Асылбаевларның бердән бер малае. Университет бетергән, инде 3нче ел ниндидер научны тикшерү институтында эшли. Бераз әрсезрәк бул. Ошарга тырыш. Тәҗрибәле юрист соңгы җөмләсен әйтмәгән булсасың инде шунда. Тиленнән шайтан тарттымы ни? Рәхмәт, абый. Мин берәүгә дә ошарга тырышмаячакмын. Мин морзалар нәселеннән түгел. Әнием диддом баласы, әтием механизатор. Үземә тиешлесе табылыр. Абыйсы хәйләкәр елмаеп, ярый, кызма дип залга үтте. Әнисә берни булмагандай үз урынына чыгып утырды. Бернинди уялу, югалып калу, кимсенү сизмичә, уятсыз рәвештә морза малаеның борынын, мыегын өйрәнә, маңгаендагы, муйнындагы сызыкларны саный башлады. Пилмәнне ярата башлады, Гүбәдияне барысы да ишетерлек итеп мактап та куйды. Әрсезләнүе Әнисә файдасына булды бугай. Артык мокыт кызларны яратмыйлар. Подумаешь, морза малае, ә мин батрак кызы, ну и что из этого? Рөстәм мәҗлеснең соңында озатып куярга рөхсәт сорады. Әнисә төртмәле теленә йөгән куя белмәде. Әтиә нигез җибәрер мисең? Бергә кайтыйк дисәләр? Усаланмагыз инде. Сезгә килешми. Әнисәнең әрсезлек дарысы озакка җитмәде. Икәүдән икәү калгач, янәдән оялшан авыл кызына әйләнде дә куйды. Дөрес, Рөстәм җылылык, нур бөркелеп торган ушына бармакларын алгач, кулын тартып алмады. Миңа кайтырга вакыт, тулай торакны бикләп куярлар, диде Әнисә. Ишек төбенә чаклы затып куйгач, морза малае кызның кулыннан үпте. Иске гадәт, әмма нинди ихласлык, зыялылык билгесе. Егет очрашып, күрешеп яшәргә теләге туын, бергәләп театрга, кинога барырга рөхсәтен сорагач, кыз бәхетле елмаеп, ризалыгын баш кагу белән белдереп, кара тышлы ишеккә кирип югалды. Шул көннән яшьләр һәр кичне диярлек очраша башладылар. Карамаган фильмнары, спектакльләре калмады. Рөстәм үзен тыйнак тотты, яшь буланны ашыкмыйча, каударланмыйча үзенә ияләштерде. Әнисә аның беренче үбүен, балдай татлы иреннәрен әлегәчә онытмый. Яратам мин сине, Әнисә. Бул минеке, дип өзелеп сорагач та, кыз аны янына салырга ашыкмады. Элгербез, Рөстәм абый, гомер озын. Әнә, иптәш кызларыңның егетләре барысы да диярлек конарга кала. Һәр кемнең үз акылы, үз тәне дип өйләнешкәнче, Рөстәмгә кызышкан дәртен, теләген сүндерергә ирек бирмәде. Рөстәм беренче очрашуда ук гашыйк булды дисәк, бик үк дөрес булмас иде. Авыл кызы, киемнәре чиста, җыйнак булса да, арзанлы икәнлекләре күренеп тора. Сәнгать, әдәбият турында фикерләре кызыклы, еш кына үзенчә күренсә дә, тирәнлеккә, фәлсәфилеккә дәгъва итә алмыйлар дип, Әнисәгә өстәнрәк карап йөрде. Танышуларына, очрашуларына 3 ай шамасы узгач, ул кызны гел күрәсе, сөйләшәсе килеп торганны сизде. Әнисәдә тышкы матурлыгы белән ныгытылган ниндидер эчке тарту кеше, самими нәзакәтлелек, нәзберек тылсым бар иде. Ул аның һәр сүзен игътибары белән тыңлый, күз карашын тота. Беренче мәлдә Рөстәмнең вакытны бутаган, онытып куйган чаклары булгаласа да, хәзер ниндидер эчке көч, магнит кыры аны тулай торакка, институтка, Әнисә шунда булганда китапханәгә тарта.
Рөстәм моңа чаклы хатын-кыз белән очрашмый яшәмәде. Шибәрләре, байлары, тыйнак вә кыланчыклары булды. Әмма берсе дә аның зиһенен чуалтмады, канын кайнатмады. Барысын да оныта барды. Берсе дә Әнисә кебек төшләренә кирип йөдәтмәде, сикертеп уятмады, миен иретмәде. Тормышта бер нәрсә дә очраклы булмый. Барыбыз да бәхеткә лаеклы кояш балалары. Димәк, Әнисә аның язмышы, талисманы, битие. Асылбаевка кызның шундый инсафлы, сада һәм үзен саклауда кырыс булуы ошый иде. Мырза нәселле егет бу хакта Әнисәгә дә әйтте. Татар хатыннары синең шикелле тыйнак, тәртипле булырга тиеш дип уйлыйм. Шулай да иратны бөтенләй читкә тибәрергә дә ярамас. Мин үземне генә күздә тотам. Очрашып, дуслашып, ахырда яратышып йөргәндә, Әнисә үзе дә ник икәненә җавап бирә алмастай, шулай да тирән аң, сиземләү төпкеле белән нидер сизенгәндәй, Рөстәмне дус кызы Надиягә күрсәтмәскә тырышты. Мәхәббәт сер, яшертен булганда гына татлы була. Ул ике артисттан торган мөгъҗиза, шаһидларга, тамашачыга мохтаҗ түгел дип санады Шәмсия ханым кызы. Язылышырга гариза биргәч, Әнисә Рөстәмне дус кызы белән таныштырды. Туйда минем яктан свидетель буласы ахирәтем Надия. Таныш булыгыз. Надия егетне тәҗрибәле күзеннән уздыргач, Әнисәнең колагына пышылдады. Тихоня, шундый шикарный егетне кулга төшергәнсең. Мин ачык авыз булып җин шваль белән йөрим. Туйларын гадәти бер кафеда уздырдылар. Иң якын туганнарын, дусларын гына чакырсалар да, шактый кеше җыелды. Чыгымнарның төбелешен Рөстәмнең әтиләре Асылбаевлар күтәрсә дә, Шәмсия бурычлы булып калырга теләмәде. Яңа кодалар акчадан баш тарткач, яшьләргә 2 затлы карават, 2 кәнәфи бүләк итте. Гыйнвар кары кебек оппак туй күлмәген кигән Әнисә бигрәк тә гүзәл иде. Озын буе, аккышныкыдай затлы муены, як-якка иркәләнеп сибелгән чәчләре, бәхеттән ачылып, зурайып киткән күзләре, җыйнак, алсу иреннәре бүген айруша сылу күренәләр. Сул ягында ире, уң ягында Әнисе. Шәмсия ханым көчләп кидергән галстуктан интегеп, муйнын борырга куркып утырган телсез әтисе Мортаза. Соңгысының инде туган авылыннан, йортыннан күптәннән бер кая чыкканы юк иде. Затлы киемле ят кешеләр, музыка, җыр, өстәлләрне бизәгән төрледән төрле әгълар ризыклар, барысы да аның өчен үзгә дөнья. Ул шәһәрдә эшләгәндә яисә Казанга килгәләп йөргәндә, дөньялар башкачарак, гадирәк булган икән. Кызының ире хәзер аның кияүе Рөстәм таза, шибәр егет, буе да Мортазадан аз гына кайтыш, тик нәрсәдер аныңша түгел. Әти-әниләре байлар, укыган кешеләр ди. Аралашуы җиңел булмас. Сөйләшә алса, яшьләргә бик мотор итеп теләкләрен әйтеп салыр иде. Үз тормыш тәҗрибәсеннән чыгып, ул ата-анагызны яратыгыз, ярдәм итегез, әмма үзегез теләгәнчә яшәгез дигән киңәшен бирер иде. Иң изге теләкләре читлеккә эләккән кош кебек бәргәләнде. Килә дә төртелә, сүзгә төренә, аваз тавыш булып тышка чыга алмый. Аның Шәмсиясе уртак теләкләрен саф ана телендә барысыннан да мотор итеп, сеңдереп әйтеп бирер. Күңеле тулып, онытылып китеп, ул хатынының җилкәсеннән иркәләп сыйпап куйды. Шәмсия аңа сәерсенеп карады. Һәм күзләреннән нәрсә әйтәсе килгәнен аңлады. Чыннан да, Әнисе уртак фикерләрен ихластан, җиренә җиткереп, барысыннан матуррак итеп әйтте. Мортазаның нарасы күңеленә бер әшәке уй килде. Ул аны үзеннән куарга, онытырга тырышты, әмма ул симез чебен кебек аңа тынгылык бирми. Кияү бик фырт күренә. Әнисе аның белән озак тора алмас. Аны баягынак шул борчыган икән. Мыйыклы ирләр ышанычлы булмый. Юк, ялгышамдыр. Ходаем, үзең сакла. Ашап-эчеп, шәраб парлары башларга менеп җиткәч, кунаклар Әнисе белән Рөстәмне үбештереп, ашы, горько кычкырып, кәбестә эченнән нәрсәдер эзләтеп, теңкәләренә тиделәр, арытып бетерделәр. Гомуми күңел ачулар башланды.
Кунаклар кулга-кул тотынышып, яшьләрне уртага алып, бик озаклап бейттеләр. Заманча биеп, арып, бераз тынычлангач, Рөстәм хәләл җефетеннән рөхсәт алып, туйда шаһидлек вазифаларын башкарган Надияне танцыга чакырды. Кияүнең соңыннан бу адымы өчен үкенгән сәгатьләре булды. Әлегә барысы да бәхетле, дөнья аллы-гөлле төсләргә буялган иде. Бик арытмадымы? Сезгә дә мәшәкать күп булды бүген, диде Рөстәм сүз өчен генә. Әнисә миңа самая близкая подруга. Аның өчен таулар актарырга риза. Туй күңелле бара. Шундый якын сердәшең, ахирәт дустың булуы зур бәхеттер. Безнең әлегә һәр нәрсәбез уртак булды. Мин дә уртак булырга тиеш түгелдер бит, диде Рөстәм, шаяртуның мәгънәсенә төшенеп җитмичә. Анысын будущее күрсәтер дип кыз күтәреп куелган тулы күкрәкләрен Рөстәмгә якынайтып, ялгыш онытылып киткәндәй генә орнып ала да, исенә аңына килгәндәй янәдән читләшә. Биюдән, шараптан Надияның яңаклары өлгергән алма кебек кызарган, күзләре күктәге йолдызлар кебек җемелди. Институтка керү имтиханнарын Әнисә белән бергә тапшырдык. Урындыкларыбыз янәшә туры килде. Представляешь, язма эшкә ручкасыз килгән. Авыл кешесе бит. Я оныткан, я булмагандыр. Минем ручка аңа пятерку алып бирде. Рөстәмгә рәхмәт әйтүдән башка чара калмый. Сезнең яхшылыгыгызны онытмабыз. Беренче балабыз кыз туса, Надия дип кушарбыз. Кирәкми, фу, дип кыз җиңелчә генә Рөстәмнең иңенә сугып алды. Миңа исемем ошамый, пред кирәклерәкне тапмаганнар шунда. Сүзне шунда ук икенчегә күчерә. Әти әнисе бигрәк простойлар инде. Әтисе бүкән кебек утыра. Дүбрен. Сез усаланасыз түгелме, Надия? Музыка туктады. Рөстәм кызны өстәлләр янына алып барганда, Надия кияүнең колагына «Сез аларга күбрәк» дигән җөмләне пышылдап өлгерде. Надия авызыннан кош кебек очып чыккан йомры гыйбарә Әнисә белән юк барга талашканда, әйтешкәндә гел Рөстәмнең колагында чыңлап торды. Хатыны аны бәйләп җиткерми, чөнки ул тиешле шәһәр тәрбиясе алмаган, авыллыгы сизелеп тора. Шундый затлы нәселгә эләккәненә шатланып сөенеп, ире янында биеп торырга тиеш. Ә ул әле каршы әйтеп маташкан була. Надия булса ул аны бәяләр иде. Шибәр, шәһәр тәрбиясе алган, югары дәрәҗәле ата-ана кулында үскән, мөхит, тирәлек, орлык дибез. Нашар орлык иң уңдырышлы туфракта да әллә ни мантый алмый икән шул.